Бүгінгі тапшыру біздің біраз өзіншәлеклі. Қонақлар икеу. Нарсел. Нарсел. Айда, сөйле. Шитін түгіл ме? Қой бір вақытта Гүлназ айтып кеттің әйме? Орамда барғанда да қайда Илсор деп сұрайлар деп ем. Бұл Илсор ма? Yazılışçılarınızға тұйыла ғойледе Гүлназ бош кібі. Гүлназ де мафия де. Мен айтам, шейде мен мафия бұлдырға можым айтам, Рафинай. Мә, шундай күттім клибі көп мүге түшті? О, дейділер. Мен 3 клип түшіререйім деушілер де болды бұл сонда. Сізге бет міне шушы көп кіне дуэтлар арасынан айрылып тұрырға да керек. Чосын адрес. Нәрсе керемнен тұттығы? Біз бардық оқтанышқа, Илсорын қолын сұрарға. Шынки біз қазір шынды ендір ауыр заманада яшайбыз кібір. 6-шы дубльдан яздырдық. Хайырлы күн, хөрмәтле караучылар, гадәттә бу студиягә кунаклар ялгыз гына килә. Ләкин бүгенге тапшыру безнең бераз үзенчәлекле. Кунаклар икәү. Ул да булса Гүлназ һәм Илсур Шәрипҗановлар. Аларны аерым гына инде күз аллау мөмкин дә түгел кебек. Чөнки алар икесе бергә бер бөтен. Гүлназ, Илсур, хайырлы күн. Көннің хайырлы сағатында сен бигерәк кішкене екен бұл шындықтан қарағанда. Алтыншы дубльдан яздырдық. Керешелі үшіне. Чөнки бұл бетінде біраз ғана қоушата атырған хәл. Мен мұнда ғадәттә күрге еленген бір кішіне, мұнда екі шундай затлы шәхіс. Утыра менің көзлер екі яққа қарай қылай болып қалмаса беруім. Жоқ, сен бірде бір шылма бары бір біз бетінде Илсор білен бір ой білен яшайбыз, бір фикір білен яшайбыз. Ғылымен шынада бізні екі бізні айырым-айырым көз ала болмай, чөнки біз Шәрипҗановлар, біздің балаларыбыз общий, кредит ипотека общий, шуңа күрә барда яхшы. Жырларыбыз общий, ижатыбыз бір бүтін дегенде, менә Гүлназны миннән башка, мине Гүлназдан башка көз алдына китерү деге шитендер бәлки. Демәк, сез менә бу бір бүтін деген сөз белән килешәсез булып чыгаймы? Әлбәттә инде. Берәр кая барсаң да, хәтта айырым-айырым берәлінде теге әйтәләр теге общественный бренди җиргә чыксаң да, Илсор кая, Илсор бер үзе йөрсә, Гүлназ кая. Шайтып сорый башлар. Кешеләр күнекән безне телевизордан карап, без гел бергә генә йөрергә тиешле кебек, теге җитәкләп кышып гына йөрергә тиешле кебек. Бу инде алай түгел. Biz үзебезнең барыбер шөгыльләребез бар. Башка бер-беребездән аерылып торган моментларда булгалый. Менә шул аерылып торган моментларда теге Гүлназны яисә мине югалтучылар бар кая дип сораучылар инде. Менә шитен түгелме? Кайбер вакытта Гүлназ айтып кеттең әйме, урамда барганда да кайда Илсор дип сорыйлар дигәнме? Шитен түгелме? Менә син Юк, мин алдадым инде, миннән сорамыйлар, чөнки алар мине танымый. Илсордан башка мине танымыйлар, чыннан да. Чөнки мин беренчедән хатын-кыз буларак, минем һәр вакытта ничектер имидж үзгәреп тора. То мин мондай чәч белән, то мин бизәнгән, то мин бизәнмәгән. Көннән-көн матур аясы. Аллаһ түгел инде. Яхшына да хатын-кыз булгач, барыбер шапка кисәң бер төрле ишендә име, ә менә ират ул менә нинди бар шундый бар. Ул тазарырга гына булыш. Шуңа әйтәм бит, мин теге йөкле вакытта йөргәндә, мин һәр вакытта плюс 25 кило җыйдым, 2 бала белән дә. Һәм теге мегадан хәтерлим барабыз, ә минем маникюр кыз сәлам дидем дә инде. Аннары Илсорга карый. Илсордан гына ул мине таныды. Чөнки мине гомумән танып булмый иде. Шуңа күрә хәзердә кешеләр күргәч, мин йөрим, ә менә Илсорга карагач, бу бит сез дип таныйлар. Шитен түгелме соңда шулай танымагач? Сез шитен инде юк, абсолютно. Киресенчә, мин берәрендә әйтик, менә хәзер фитнес-центрга йөрим. Мин йөрим, гади халык кебек, гади кеше кебек, шулай шөгыльләнәм. Булай мин берәр нинди әйтик анда, башкача булган булсам, башка теге кара тәнле кешеләргә карап торалар, шиннән шәйтрип, кызгый итеп, теге бармак тартып, менә шәйтрип караган булсалар, миңа шитен булыр иде. Булай мине бер көндә танымый, яхшы. Менә сезне сәхнәдән күргән кешегә дә, һәм сезне Инстаграмда һәм башка соцшелтәрләрдә күзәтеп барган язылучыларыгызга тоела, гаиләдә Гүлназ бош кебек. Менә монда утырганда да Гүлназ лидерлыкны үзенә алды, руль артында, штурвал артына үзе утырды, Илсур сөйлә дип утыра. Сез бит мине алгарак утырттыгыз. Кайсы яктан карыйсың инде? Юк инде, монда гаиләдә үз
Чөнки минем дә фикерем бар, аның да фикере Шулай бар. мисың? Кемдер бит инде. Лидер кем ойлады? Юк, монда төрле шыракта төрлечә булырга мөмкин. Безнең гаиләдә инде хәзер без 1нче ел гына яшәмибез. 8нче елын китте инде хәзер, Аллага шөкер. Һәрбер безнең үзебезнең урыныбыз бар. Гаиләдә дә, тормышта да, ул шулай ук балаларны тәрбияләү буенча да, башка бер өлкәләрдә дә. Читтән караганда инде аны яшерен батырын түгел, Гөлназ янып тора, үзегез дә әйтеп киттегез, лидер кебек дип инде. Ул алай түгелдер бит инде. Гөлназ минем әйткән фикерләр, без бер-беребезнең фикерләре белән барыбер килешәбез, киңәшәшеп барабыз. Менә шулай итсәк, ничегрәк дип инде. Инде Гөлназ инде ул хатын-кыз буларак, хатын-кыз инде һәр вакытта да ничектер алдан шабырга тырыша, һәр вакытта нәрсәдер җитмәгән кебек, тизрәк кирәк, тиз кирәк, күп кирәк дигән кебек. Бәлки шул ягы белән ул бераз гына тартып гаиләне итеп бара торгандыр, тибеп тырыша. Инде минем бөтен уй кичерешләрем, бөтен фикерләрем, бөтен планнарым барысы да монда башта, аны кычкырып сөйләп бирмим. Һәм әле андый алай булганы юк. Мин уйламаган әйбернең тормышка ашмыйча калганы юк. Шуңа күрә мин уйлыйм, Гөлназ тормышка ашырады бит. Шуннан да без өйләнешкә чөктә, чиктер үсермәгә әйтеп куйган әйдә, менә җаным, син мин уйлыйм, мин әйтәләр ничектер хыяланам, син тормышка ашыр. Һәм ничектер менә шулай бара да, һәм миңа да авыр түгел ул. Мин дә хыяланырга яратам әлбәттә, но безнең хыялыбыз ничектер туры килә. Әйтик, мин һәр вакытта кичкенәдән үк ниндидер менә шундый актив идем. Мин оештырырга яратам. Мин бөтен кешене җыеп, туплап, минем бөтен әйбер язылган, теге вакыты буенча, менә бүген моны эшлибез, бу вакытта монда барабыз дигән кебек. Шуңа күрә ул яктан шулай тыйыладыр да. Һәм инде бик нык актив булганга күрә, мин тыйнак түгел. Сәхнәдә дә ул күренеп тора. Менә ничек бар шулай. Әйтик, бу движениене эшлим икән, бу кулга микрофонны тотыйм, ничегрәк матурак булыр микән дип, андый әлбәттә без аның турында уйлап тормыйбыз. Телевидениедә дә шул, сәхнәдә дә шул. Шуңа күрә шулай тыйыладыр да. Һәм инде без бит мәҗлесләр алып бара торган гаилә, без инде Илсура танышканча кадәр мин инде ул әйтик, ул шөгыльне алып, ул өлкәдә эшли идем берничә еллар инде. Чөнки минем әнидән күчкән ул сәләт. Аның заказларын мин алып бара идем дигән кебегрәк. Һәм шуңа күрә без шуңа мәҗлесләрне дә алып барганда мин алып баручы. Чөнки нигә? Илсур русча сөйләшә белми. Әйтик, хәзерге әйтик, современный җирдә яшибез бит инде дә, урыслар да бар арасында. Любой берәр нидә анекдотны да, случайны да татарча сөйләп башласаң, ул кызык түгел, аны русча да сөйләп бирергә кирәк. Шуңа күрә безнең менә шулай ничектер корылган. Һәм ул Илсур үзе дә аны яшерми, мин мәҗлесләр алып бара торган кеше түгел, ул безнең барыбер техник яктан. То есть музыка куючы, ут куючы, ни куючы. Анда да мин инде Илсурга кадәр бит инде башка диджейлар белән эшләп караган бар. Аларга хәзер бик зур сәлам күргән булсалар, алар һәр вакытта әйтәләр, Гөлназ белән эшләү бик авыр дип, чөнки мин таләпчан. Менә телефоннарда утырмыйсыз, нитмисез, менә шул вакытта, шул секундта минем 1 минут эчендә 3 музыка алмаштырылып торырга тиеш. Шуңа күрә Илсур инде хәзер күнеккән, шуңа күрә безгә теге хәзер диджей аларга җыенабыз, но белмим. Белназның характерына туры килердәй андый кеше бар микән, җир йөзендә тудыр микән? Инде бу инде теге бер яктан караганда бер-береңне аңлап, әгәр дә бер-береңә юл куймасаң, булмый бит инде ул, ничәптер теге. Берегез бер якка тартып, икенче якка тарткан шаракта да. Белмим, менә шулай килештек, ничектер килештек дип инде без ортага салып сөйләшмәдек тә, менә шулай бербез лидер була, бербез дип анда дип юк, ул менә ничектер инде шулай теге тормыш үзе вакыт белән ничектер менә шулай аралаша характерлар монда менә шулай бара. Менә шулай безгә җайлы, безгә менә шулай уңайлы. Сез бит инде дуэт белән җырлыйсыз әйме, дуэтта башкарасыз җырларны. Бүгенге көндә татар эстрадасында дуэтлар байтак, һәм бер мәлне алар бер-берсеннән аның хәтле аерылмый да кебек була башлады, алар бер төрлегә әверелә башлады. Ләкин бүгенге көн тамашачысы ул бит бик акыллы, ул бик таләпчән, ул һәрбер детальне күрә белә, әйме? Һәм сезгә бит менә шушы күп кенә дуэтлар арасыннан аерылып торырга да кирәк.
халык сезне күрсен өчен, менә шушы аерылып торыр өчен сез нәрсәләр эшлисез? Монда инде һәрбер кешенең килешәм, менә ул әле менә 7-8 ел элек безгә чаклы без хәтерлибез шул Гүзәл Уразовлар белән бергә эшләгән идек, Идар Хәкимовлар, Зөлфия апа, Җавит Шакировлар, Зәйнәп апа белән Зөфәр абый һәм тагын берничә хәзер ачыламасыннар искә төшермәсәм, менә нәкъ менә шушы 7-8 ел эчендә, менә соңгы арада гына да татар эстрадасында менә элек булган дуэтлар саны хәзер бик күпкә артып китте. Беренчедән, ни өчен шулай, бу эшләргә җиңел. Бер кешене генә танытмыйсың, син сразу 2 кеше белән таныласың. Гаиләң белән, хатының яисә ирең белән таныласың. Инде гаиләле дуэтларга килгәндә, аларның һәрберсенең дә үз урыннары бардыр дип уйлыйбыз без. Барыбер да инде әйтергә кирәк, шушы бик күп дуэтлар арасында аерылып тору өчен бик күп тырышлык кирәк, эшләргә кирәк. Икенче яктан карасаң, конкуренция булган җирдә генә үскә, алга китеш була, үсеш күренә бит инде. Һәм инде тамашачылар да менә чагыштыралар. Менә буларныкы шушындый, аларның менә шушы ягы ошый, бу ягы ошый. Һәм инде барыбер эшләү дәверендә, ярый, булды андый парларда җырлап карадылар да, я төшеп калалар, я әйтәләр инде. Алар күптә булдылар. Аларның арасында хәзер кайберләре төшеп тә калдылар, дип әйтергә кирәк. Ләкин һәрберсенең үзенең нинди дә булса юлы бар. Монда инде тамашачы булып, талашып итеп ята торган замана түгел. Чыгачак дуэтлар да бар. Алдагы елларда шулай бит инде. Һәм монда һәрбер кешенең үз урыны, шуны гына әйтергә кирәк, ничектер менә шул Илсур әйтеп китте бит инде, конкуренция булганда гына безгә алай җиңел эшләргә, төшеп калмас өчен. Киресенчә нидер этәргә эшли. Карап торасың, радионы кабызасың, аха, буларның яңа җыры чыккан, тәк яңа җыр кирәк. Аларның яңа клиплары чыккан, тәк клип чыгарырга кирәк. Тәк концертлар белән чыгып киткәннәр, безгә дә концерт белән чыгарырга кирәк. Менә шундый бу ярышумы, көнләшүме, бу алардан артка калмаска. Менә шушы әйберне һәр вакытта да бутыйлар. Бигрәк тә татарлар арасында. Татар авылларына килеп керәсең, берсенең куймасы, берсенең өе берсеннән бигрәк, мисалын куймасы тагын да яхшырак булырга мөмкин. Бер-берсеннән көнләшү дигән әйбер, ярышка чыккан атлар кебек, ярышка чыккан нинди дә булса бер конкурс тибында яши. Ул көнләшү түгел, бу безнең менталитет. Татар кешенең менталитеты. Татар кешесе һәр вакытта да ул максималист. Ул һәр вакытта да тормышның бүтән нишкәлекләрен белеп, тормыштан бүтән барлык ничек дип әйтергә кирәк инде, байлыкны татып карыйсы килгән кебек инде. Менә ул көнләшү дигән әйбер бик дөрес, мен белән килешеп белмим. Безнең халыкка хас әйбер ул, ярышу. Тагын да яхшылык. Менә шулай, менә тагын да яхшылык булырга туры. Әгәр дә менә бер генә кеше булса, ул бит кемнән карап? Менә шул менә хәзер Олимпия уеннары бар, ярышалар бит алар бер-берсе белән. Шулай бит. Анара теге кеше куа дип бит инде артыгын түгел, менә шушы дуэтлар хәзер концертлар белән йөриләр дип, әйдә без дә чыгып китәбез. Юк. Инде хәзер без ничә ел, менә без хәзер 7 ел бергә гомер корабыз, әйме 7 ел димәк без дуэт буларак танылып киләбез. Һәм әле безнең әйтик бердә үзебезнең күпләп сольный тур ясаган юк. Һәм аны язучылар да бар, нигә куймыйсыз дип. Җыенган кына пандемия килеп төште. Анарсын менә әйтик шушы пандемия вакытында, әйтик шушы дуэтлар, кайбер җырчылар менә хәзер искә төшерсәң, алар юк. Чөнки чыга алмадылар. Бик авыр, чөнки аның җырын да язырга кирәк, җырын яздыру белән дә түгел, аны табырга кирәк. Хит булсын өчен аның дөрес итеп сүзләре дә туры килергә тиеш, көй дә туры килергә тиеш. Чыгымнар да бик күп. Кешесе дә туры килергә тиеш. Әйтик, ул бит инде менә юкка гына түгел, менә без дә синең белән матур итеп аралашып алабыз. Бар бит әйтик аранжировщиклар, композиторлар якын килерлек түгел алар янына. Әйтик, менә туры килми безнең. Стильләр туры килми, бер-беребезне аңламаска, уй фикерләр. Характерларыбыз да туры килмәскә мөмкин. Характерлар теге ментально туры килмәс. Кешегә карыйсың, бер сүз әйтәсең, всё, минеке түгел. Менә шулай. Һәм коллегалар арасында да шулай, артистлар арасында кемдер уйлый, әнә йолдызланган, минем белән сөйләшми дә, әйтик, юк, алай түгел. Һәм ул кешене дә аңлап була. Менә просто туры килми. Һәм син бит бар синең мнение аралашыргамы, юкмы? Телисеңме, теләмисеңме? Шулай Инстаграмда телисең, язасың комментарий, теләмисең икән, язмыйсың, но аннан дальше больше сүзең өчен җавап бирергә тиеш буласың, әлбәттә. Шуңа күрә бүгенге көндә дә без менә әйтик, үзебезнең сольный программабызны уйлыйбыз. Ләкин ул сольный программа бөтен башкалардан да аерылып торырга тиеш. Чөнки
хәзерге татар әйтик тамашачысы бик таләпчан, әйме? Ул шыктыңда, баянист куйдыңда һәм клавишада мебель басып торучы егетне куйдыңда, җырларыңны җырлыйсың да чыгып киттең алай түгел. Аның хәзер булырга тиеш әйтик фикер, нәрсә син җиткерәсең тамашачыларга, нәрсә син җиткерәсең килә. Әйтик, безнең хәзер җырларыбыз 7 ел элек язылган җырларыбыз, алар бик яхшы, бик матур, но аларны уже җырлап булмый. Чөнки аның аранжировканың сыйфаты андай түгел. Хәтта нәйсә инде ул хәзер бик актуаль түгел, хәзерге заманга килгәндә инде башка җырлар белән шулык элек ясалган аранжировкалар шулык мәҗлесләрдә дә башкарасың. Сизелә, аерыла. Тамашачы шул җырны сорый. Без теге яңасын җиткерергә тырышабыз. Тамашачыга искечә җыр кирәк. Әйтик, безнең инде Айдар абый Фазил Рахманов, ул минем укытучым, әйткәне ничәдер ел элек әйме, хәтерләсәң, шул 5 ел элек микән, без аның белән сөйләшеп торганда, 5 ел элек хәзердә елга бер клип төшерү генә җитми. Хәзер 2 клип төшерергә кирәк дип. Әле ул 5 ел элек. Ә менә хәзер Хәзер ел фасылы сайын бер клип төшереп тормасаң, 2 ай сайын яңа җыр чыгарып торырга кирәк. Һәм инде әйтик 3-4 клип ул кимендә. Әйтик, андай ук профессиональ булмаса да, ниндидер съемкалар булырга тиеш. Менә бу бит инде әйләнеп калмыймы конвейерга. Анда бит җаныңны бирергә кирәк җырга. Әлеге җырны тоерга кирәк. Аның белән бөтенләй үтеп керергә кирәк ул җырга. Бу конвейерга әйләнеп калмыймы? Менә 2 ай дип. Конвейерга әйләндереп калдырмасын өчен стильләрен үзгәртеп торырга кирәк, авторларын үзгәртеп торырга кирәк. Шулык аранжировка ясау остасын үзгәртеп торырга кирәктер дип уйлыйм инде мин. Чөнки ул конвейерга әйләнә, менә сиңа теге үзем язам, үзем җырлыйм, үзем язам, үзем җырлыйм булса инде. Юк, һәм без бит аны кирәк дип әйтәбез. Без бит әле аның белән эшләп караган юк. Әйтик, менә әйе, шундый көттем дигән җырыбыз, ул инде әле мин хәзер генә уйлап утырам. Әйе, ул бит инде хит без аны җырлыйбыз, ул инде татар җыры премиясын алдаймы, Алтын Барска. Ия булдык шу җырга. Сине шундый көттем, мен ялгыштым, мен кап кидем. Син чыкканчы юлларыма, ятларны син дия. Һәм аннары җырлый торган җырыбыз юк икән безнең дип килгән уйга килдек без. Менә хәзер якын бит әле яңа фестивальләребез бар алдаймы. Һәм менә уже кирәк. Әйтик, ул уже бу атнада чыгарга тиеш булган. Ул җыр әле теге ай элек үк чыгарга тиеш булган. Менә шуңа күрә монда инде дөрестер, может елга 4-5 җыр чыгарып торып, анда 1-4-5 клип күрсәтеп телевидениегә биреп үзеңне күрсәтеп танытып тору да кирәк. Ләкин менә без элек мәсәлән, безгә бер җырда җитә иде. Елга бер җыр, бер клип. Аннарысын ул җитми башлады, 2 кирәк, 3 кирәк, 4 кирәк. Монда инде үзенең востребованностьыннан тора инде. Менә сине тамашачы ничек күрергә тели, тамашачы сезнең белән дальше тагын сине чакырып, заказлар белән бәйрәмнәр рәңгә концертларына йөри икән. Димәк, тагын кирәк, тагын кирәк дигән менә үсеш булганда менә шушы формуланы эшләргә була дип әйтәләр инде. Инде аның теге кем әйтмешли, җыр артыннан җыр штамповать итеп утыруны тоже дөрес әйтәсез, аның теге качествосы дигән әйбер бар бит әле. Без аның артыннан кумыйбыз дип әйтәсез килә инде. Ялгышмасам, сез Барс Медиа продюсерлык үзәге белән эшлисез, әйме? Эшлибез, ну, хезмәт. Хезмәттәшлек итәсез. Хезмәт, монда инде дөрес аңларга кирәк, теге бернинди контракт, без аларга гына менә алардан гына теге торабыз. Менә алар нәрсә кушашуны эшлибез дигән әйбер түгел. Контракт инде бар булырга тиеш, договор ниндидер килешү булырга тиеш. Юк. Бу сүздә. Әйе, сүздә. Без нәрсәдән безгә каяда булса бер ярдәм кулы сузучы кеше кирәк иде безгә. Бер дөрес юлга кертеп, без инде безгә әйтүчеләр дә булды. Менә сез бит инде 4-5 ел буе җырлыйсыз анда. Менә сезгә әз генә кирәк, әз генә җитми. Менә әз генә бер момент кына җитеп бетми сезгә. Менә бөтен нюансларны белә торган, әйтик, ниндидер продюсер, бәлки ул продюсер дип атала башка җирләрдә. Менә безгә дә шундый бер кеше кирәк, һәм чыннан да менә Барс Медиага килгәч, аларның анда ниндидер переворот булды ичендә, яшерен батырын түгел әйме. Шул вакытта килеп эләктек без. Безгә тәкъдим иттеләр топ клип тапшыруын алып барырга. Без аны алып бара башладык һәм шуннан иде җырларыгыз, әйдәгез, танышыйк. Әйтик, алар безне белмәгәннәр дә, күрмәгәннәр дә. Чөнки әйтәбез бит, җырны яздырабыз, аны бер ай гына ротациягә бирәбез. Аннары аны 2-3 ярты ел ротациядә булырга тиеш икәнен без белми дә идек. Шуңа безгә ниндидер нечкәлекләрне ачып биргән Барс Медиа
компаниясына зур рәхмәт, біз алар белән эшлибез, дәвам итәбез. Гүлназ, сен өзің де айтып кеттің, алып барушы буларак та әни алып бара иде дип, анан соң мин кирип киттем дидең. Ялгышмасам, синең әниең дә җырлый иде, элегрәк шулай бит? Әйе, шулай, 90-нчы елларда. Мин инде үзем 89-нчы елгы, әни әйтик шушы, әни Светлана Сабирова. Кемгә кызык булса, ул инде шул әйтик 87-88-нчы елларда чыгып, аннары инде мине табып, аннары шул теге әбиләргә калдырып, Азнакайда яшәп ята идек без, шулай Казанга йөреп, конкурсларда катнашып, төрле конкурсларда шул 90-91 елларда популярлашып киткән иде. Очрашканда син мине ник әйләнеп узасың? Күзгә күз карашсак яшерен хисләремне аңлар булып куркасың. Һәм әйтик, ул теге әйтәләр турыша держалась 10 лет. 10 ел, чөнки 2000-нче елда без күченеп киттек Азнакайдан Казанга. Миңа 10 яшь ел вакытта, минем энекәш тә бар иде инде. Һәм шунда выбор, әйтик, сайлау алдында калды Казан, бу бит инде Азнакай гына түгел, әби бабайлар да янында. Миңа акча эшләгән акчаны балаларны үстерергәме, яисә үземә кертергәме? Әйтик, ул вакытта инде ул башланган. Әйтик, ул вакытта ук радиолар акчалата булган. Ул вакытта инде ул радио, башка радиолар булган. Шулай да, ротация дигән әйбер булган ул вакытларда да. Кассеталарны инде чыгарып торга кирәк бит. Әйе, кассеталар, ул инде шул Әлфия Авзаловлар, Илһам Абый Шакировлар белән бергә гастрольләрдә йөргән. Шуңа күрә һәм инде ничектер бу якка выборны ясап, инде әйтик, ул вакытта инде җырчылар бер артып, чыгып, нитеп, һәм инде ул әйтик төшеп калды түгел. Ул үзенең сайлавын ясады. Һәм әйтик, шушы алып баручылык өлкәгә китеп, ләкин ул яшерен түгел, әйме күргән сайын безне күргән сайын сезнең бит әниегез дә җырлый иде. Әниегезгә сәлам әйтегез дип, аның яшьтәге әйтик. Әле хәзер теге күп кенә мәҗлесләр алып барганда да менә безнең үзебезнең туйыбызны Светлана Сабирова алып барган, хәзер менә без аларны балаларны алып барабыз. Мәсәлән, менә шулай туры килә башлады. Тагын менә нинди яклар белән әниегезгә охшагансыз? Җырлыйсыз, матур итеп алып барасыз. Тагын нинди яклар бар? Охшаш. Моны мин әйтсәм дөресрәк булыр. Алар бер-берсенә гомумән ошмаганнар характерлары буенча. Инде менә үҗәтлек буенча бернинди дә теге авырлыклар алдында туктап алмый торган, менә ничектер аерым бер проблемага теге без менә авыл кешесе, минем әниләр авыл кешеләре буларак та әйтәм инде теге берәр проблема, берәр мәшәкать килеп чыкса инде, ул мәшәкатьне инде 4-5 көн берәр ай уйлап йөреп, борчылып, үзләрен эштән аша бетереп, алар андый түгел. Алар аны шундук җибәрә, шундук оныта һәм шундук икенче бер теге якка яхшы энергия, яхшы настроенияларын үткәртәләр дә менә бер юкка барга борчылып йөри торган кешеләр түгел. Менә аңлашылдымы, Гөлназның гаиләсе шундый иҗади музыкаль гаилә килеп чыкты, шундый. Әни ягыннан гына инде. Менә шундан килгән. Минем энекәш әйтик, ул программист, ул телләр белгече, әйтик, ул телләр телне тоже менә башлангыч иҗаттан чыга дип була. Менә Илсур, син ничек сәхнәгә килеп эләктең? Синең дә гаиләң шундый музыкаль иҗади. Нурсил. Нурсил, әйдә, кил. Җеп Нурсил. Килим. Башта шуңа тукталды. Илсур Тугаш, аны инде әнисләгән Илсур Тугаш хәзер әти мәрхүм инде безнең. Кайтканда менә ничек итеп исем кушабыз, беренче малай бит инде, беренче ул. Әйтик кайтканда әйтә икән, әйдә Нурсил дип кушабыз дигән икән. Әни ишеткән бар, Нурсил дигән. Нурсил. Бердә ишеткән юк андый исем, кайда бармысың андый кеше күрсәтеп бир, кайда яисә нинди авылда яшәгән кешеме? Ана күрше авылда бер алкаш бар инде шул. Мин кебек шуңа күрә Аллага шөкер әбиебез кысылып Илсур дип кушканнар да. Илсур инде аның исеме дә бит инде Илсур ул аңлатмасы буенча ил быргысы дигәнне аңлата. Быргы инде музыкальный. Мин үземне теге бик җырчы дип, теге яхшы җырлыйм, матур җырлыйм дип әйтеп мактый алмыйм. Әйе, Ходайдан биргән инде моңымыз бар. Беренчедән бу актаныш. Әйе. Что сез? Актанышта нинди төрле кеше туа? Ике төрле генә. Я
Я артист, я президент. Шуна безнең инде белмим, нәселдә дә бар инде ул. Әни дә безнең бик яхшы, бик матур гына җырлый. Әти дә бик яхшы җырлый. Әти инде бөтен мәҗлесләрнең теге йөзек кашы дип әйтергә микән инде любой җырны матур иттереп җырлап бирә торган иде. Безне дә менә кичкенәдән өйрәттеләр, ул гына кичкенәдән калган әйбер. Элек бит инде олылар белән өстәл артына утыру дигән әйбер юк иде балаларның. Анда син якын да киләлмисең, ул бүлмәгә дә керәлмисең син. Көтеп торасың, алар чыгып киткән, ашап беткәч кенә син калса нәрсә барып ашыйсың. Без инде өстәл артында качып утыра торган идек, өстәл артыннан я конфет алып бирә торган идем, я бер мандарин кисәге, я алма. Шунда инде менә бер конфет бирәм, менә җырласаң, менә конфет алып бирәм. Өстәлдән бер нәрсә алып бирәбез, менә җырласаң, урындыкка бастырып җырлаталар иде дә. Конфет ашап, я берәр шундый бер тәмле ризык алып бирә торганнар инде. Бисәң, шулай инде. Аннары соң инде бу китте 5нче класста укырга кергәч, 3нче класстан 5нче класска сикергәч, әниләр беренче бәйрәм теге әниләр көненә багышланган бәйрәм үткәрергә кирәк. Шунда инде әниемнең җылы кочагы дигән җыр өйрәткән иде миңа. Әни бик авыр җыр. Ничек өйрәнгәнмен мин хәзердә җырлый алмаган булыр идем. Шул җырны өйрәтеп, шуннан җырлап китеп, шунда беренче укытучы белмәдем Илсурның җырлаганын җырлыйдырмын ул дип теге менә 3 ел укып, беренче укытучы белмичә дә калган. Менә шуннан соң инде китте ул җырлау, ул конференция, созвездие, йолдызлык конкурслары алып баручылар, алып барулык. Менә шуны гына чыгып әйтәм. Созвездие йолдызлык конкурсында үзебезнең мәктәпнең биюен объявлять итәм. Мәсәлән, Сәйлән бию ансамбле, татар биюе. Тиз генә йөгереп чыгамда, өстәге камзолны салып, биюнең камзолын киеп, иң соңгы пар булып, алып баручы кыз белән бар чыгып басадырыйк та, биеп чыгып китәсең, алып баручы кыз кала сәхнәдә, каршы алыгыз, Илсур Шәрипҗанов митигын салып, кире бию җыйныкын җыр костюмын киеп, җырлыйдыр. Менә шулай менә шулай конвейер белән бара иде, анда бөтен киемнәрне, кәләпүшләрне, бөтен поясларны әзерләп куйган балалар, мин сәхнәдән чыгу белән булайтып салдырып, мин басып кына торадыр инде. Аннары соң инде теге 9нчы классны бетергәндә сайлау туда да инде кая барасың. Әтинең инде мине артист дип күрәсе килде. Җырчы, әти за ферма булып эшләде, мал төягән КамАЗга утыртып, безне алар Шаллага шаклыгына бардылар, Шаллада төшеп калып, килеп укырга кертеп, мине алмыйбыз дигәннәр иде. Казан театр училищесына, буен кичкенә, бәләкәй, анда әти барып сөйләшеп, кешесен табып, урнаштырып, укуга кертеп кайтып китте ул мине. Абла Илсурның әле әникәше бар бер туган. Алар бик ошаганнар. Әникәше бит инде кергән укырга строительный. Төзелеш институты. Аның менә Нәсим исемле. Аның җырга, моңга сәләте күбрәк. Аш әле аш миңа йөрәгеңне. Яшрен серләр аныда калмасын. Ничә еллар буе сине көттем. Күңел кәем инде шатланысын. Аның абсолютный слух теге сызгырып җырлый ул, әмма булай теге. Ничегәле? Свист. Свистун. Академический свист дип аталама инде ул, ничек дип атала инде лайма. Илсурның наоборот, ул нотага эләкмәскә мөмкин, теге студияда запись башта мин яздырам, аннары Илсур минем өстемә генә кушылып. Темп ритм дигән әйбер әйтик Илсурда теге отсутствует. А ул күбрәк строитель буенча. Нәсим эшкә кергәч, Нәсим Илсурдан сорый. Әйтик киңәшләр, булай итим икән дип. Менә әти мәрхүм инде күрмәгән Нәсимдә күргән булса, бәлким киресенчә булган булыр. Миңа безгә инде хәзердә әйтәр шаярып инде. Миңа төзелеш өлкәсенә, Нәсимгә иҗат өлкәсенә китергә кирәк булган дип. Булай гомумән Илсур ниндидер бер аны менә минем әнием әйтә, Илсурның тещасы була инде. Илсур ди, аны әни дә кайнанан да сөйли, Илсур ниндидер бер йолдыз астында туган. Һәр вакытта вот булаймы везунчик. Менә шундый, шуңа күрә Илсурның нәрсә генә ул башламасын, ниди компанияга гына ул килеп эләкмәсен, барыбер ничектер чыгып, нитеп үз җаен табып, менә шуңа күрә миңа да килеп эләкте бит инде ул да вот. Повезло инде миңа, әйме? Сиңа повезло. Шуны әйтмәкче булайм. Менә телтебен аңладыңмы? Гөлназ, Инстаграмнан күренә, син интригалар яратасың. Хейтерларың да бар бугай.
Интригалар кайшан иде. Юрий ашуларын чыгарып утыра алалар. Хейтерлар да бар кебек, әйме? Менә бу иҗатка комача буламыймы? Һәм тамашачыны ваз кичермиме бу? Бу мондый икән дип кеше Тамашачы бит аны шундый икәнен белә. Байда. Миңа калса минем Instagram ул Менә хәзер Илсур кытыртып утыра булды. Белә нәрсә тәмле сүз барганын, син нинди интрига, кайшан, нинди хейтерлар дип уйланып калдым. Ну, аңламаска да, аңламыйча да калырга может нәрсә әйткәнен, нәрсә язып керткәнен, нинди фотография керткән, аннары соңра әле мин әйтәм. Бу сторисың алып ташла. Монсы булай дип язма, итмә дөрес түгел дип. Ул нәрсә уйлый, нәрсә ки. Әйе, мин алдан уйламыйм нәрсә булырга мөмкин. Әйтик, менә бүгенге секундта шулай кирәк икән, ну, менә күрдем фотография, тыктым, яздырдым. Хәтта Илсур әйтә, алып бат ана хәзер булай итәчәкләр, тигеләй итәчәкләр дип. Мәйтәм, ни өчен бу Instagram минем менә нинди бар, шундыйымны күрсәтә. Әйтик, анда ниндидер заранее уйланылган, задуманный әйберләр вообще отсутствует. Һәм хейтерларга килгәндә, ну, ачу чыгаручылар бар инде ул әлбәттә. Һәм бәлки аларның да ачуы чыгадыр инде. Сен ашу чыкканга язалар бит инде лафтан. Ну, шуңа һәм беләсезме, менә син әйткәнең язмасалар да ачу чыга. Язсалар киресенчә. Вот киресенчә юк, мин, кеше карый икән, димәк, мин аларны нәрсәдер әйтик дөрес юлда барам димәк. Алар үзләренең вакытларын сарыф иткәннәр инде шушы гимназның итбарына янә получается. Юк, барайвер. Рәхмәт. Менә тыелмыймы, кеше сиңа, мәсәлән, начар язып куйды, син аңа җавап бирдең. Аннан соң икенче көндә тагын кирип яза. Бар бит шундый менә энергетический вампирлар дип. Мин бит начар язмыйм, миңа киресенчә. Аңа ничек язсаң да энергетический вампирга нокта гына җибәр, ул икенче көндә шул ноктадан яңадан керә. Чөнки менә ул кешенең эмоциялары белән юк, менә хәтта мин бер кешене дә банга да җибәргән юк. Блокировать иткән дә юк. Менә минем хәзер Instagramга кирсәләр, анда минем чиста. Ну, әйтик ниләрне, рекламщики, самым шикаларны инде понятно. Instagram үзе блокировать итә буга инде. Юк, язсыннар, күрсеннәр. Киресенчә, мин беләсезме, кемне блокировать иткәнем бар? Минем балаларга карата бер нинди шундый негатив комментарий булса, балаларга. Яисә әйтик, здоровый, нормальный мужик аватарка дәйме, ул ниндидер матур сүзләр язып куярга минем малаема, мәсәлән. То есть, минем өчен бу ненормаль күренеш. Мин аңламадым ничек инде ират. Вот, ират, кичкенә генә минем малаема, бренди шундай әйтик, ой, бигрәк сөйкемле малай анда. Һәм бер тапкыр гына түгел, берничә тапкыр. Соңгы вакытларда күрәбез бит инде телевизорларда әйтик, педофилия, әйтик, шундай әйберләр бик күп. Әлбәттә, минем социаль челтәрләрдә дә бардыр. Һәр вакыт мин әйтәм, балаларны бүтән чыгармыйм, нитмим. Юк инде, ничек чыгармыйсың инде? Онытыла әлбәттә. Шуңа күрә Аллага тапшырабыз да чыгарабыз инде. Яман күзләрдән сакласын берүк. Әлегә сөйләп киттек Гөлназның нинди икәнен, эмоциональ, бихисле кеше икәнен. Әңгәмәдә дә күренә, тормышта да күренә, бөтен җирдә күренә. Илсур тыныч, төпле. Гөлназ белән килешмәгән вакытларда күп була кебек. Шулаймы? Безнең Беләсезме, без ничек? Без 2 плюс. То бар бит инде, бар плюс, бар минус. Менә 2 плюс ул теге лидерлак түгел, а 2 сильный, 2 теге сильный кеше. Һәм без бергә булгач, квартирада, безнең бер бүлмәле квартирада, менә без бергә. Һәм плюс белән плюс кушылгач нәрсә була? Алар бер-берсенә тирешәләр. Минус була. Чыдап. Юк инде, плюс белән плюс кушылгач минус була. Һәм идәге менә шул атмосфераны менә чыдап булмый. Сизелә ди. Бер сүз дәшмисең, йөрмисең. Бысы бисит начинает, әйме. Бысы инде. Ну, әйтик инде яра. Ну, әсен инде бар. Мин сизелә инде улай бер нәрсә. Әсен үз уеңда йөрисең, беләсеңме? Мин аны чыгарырга магу. Илсур үз ниендә йөри теге, уйланып, нитеп. Мин ул бар бер сизелә. Җитә безгә чыгып китәргә идән. Әйтик, вот иртән. Всё, менә бүген понедельник чыгып китте, балалар садикка, мин эшкә, Илсур эшкә. И все нормально. Безнең сообщениялар, без язышабыз, без телефоннан сөйләшәбез. Бу ситуациядә ике генә вариант булырга мөмкин. Инде бер өйдән чыгып китәсең, или вообще гомер квартирадан чыгып китәсең дә бер ансы үз эше белән китә, мин үз эшебез белән китәбез. Яисә инде тотып талашасың. Тотып талашасың да инде, мин аңа әйтәм инде, нәрсә булды тагын борынын кабартып йөрисең анда. Или инде ул сизелә теге шашкасын айтып куйган була, тегеләй, булай, теге калаган була.
Теге сизелә бит инде ул, яңа әйтеп куясың да, юк, нормально. Һәм ул әйтик тышкы кыяфәттән түгел, ә менә теге ниндидер эш буенча, нәрсә буенча, юк, менә ул өйдә ниндидер әйбер буенча теге уйлыйсың, теге Илсур белән бергә булганда менә ниндидер шундый всплеск. Ә бәйрәм вакытында әйтик, без бит бәйрәмнәр алып барабыз, шулай ук бергә. Менә анда инде плюс белән плюс, настоящий плюс бирә. Вот анда ул киресенчә икебезнең, чөнки безнең уңай эмоциялар бара. Уңай эмоциялар Бәйрәмдә талашканда да матур итеп талашабыз инде без. Теге бәйрәм вакытында кеше карап. Менә булганы бармы чыннан да, кемнеңдер мәсьәләнендә туйы да юбилее да һәм сездә конфликт башлана. Конфликт булганы бар, ләкин ул теге туйның ущерб түгел. Без ишеткәнебез бар, парлар арасында да, артистлар арасында да, менә бу килде дә, менә шулай настроение сыйгый, ике шир җырлады, анда җырлап та бетермәде, алып барып та бетермәде, кайтып китте дип инде ничек инде син. Анда без киресенчә бер-беребезгә әйтәбез дә кирәк әйберен. Онытылды. Һәрбер үз эшен эшли. Әнә син кеше карап тора, талашма. Без анда талашырга мөмкин нәрсә өчен? Илсур дөрес итеп музыка саклаган өчен. Я исә инде Гүлназ инде теге татарча әйтә сорыңа урысча әйтеп куйса инде. Я исә ул теге сүзне мин әйтик, мин алып барам, әймә кеше бит инде әйтик, 100 кеше миңа карап тора. Все, мин матур итеп әйттем дә кирип Илсур янына торам да, һәм Илсур миңа монда. Менә булай әйтеп килер тиеш идең син. Мен теге язып чыгып алып бар. Язып куям дәфтәр битенә теге. Ул миңа әйтә, тогда син тот та минем урыныма утыр дие. Әйтик бит инде. Сәхнәдә бу булды мәҗлесләр алып барганда. Алып бер җыр гына җырларга чыгасың сәхнәгә. Менә бүгенге көндә максимум 2 җыр инде безнең җырлаган бар бит. Ул 2 җыр эчендә нәрсә эшлисең инде? Без әйтик сезнең мәхәббәт турында җыр диеме? Мин сине шундый көттем. Әйе. Сез шуның алдыннан ылышып чыгасыз, анда бер-береңне күрә алмас дәрәҗәгә җитеп. Юк, андай бер булган юк әле. Андай бер ызгышып чыксаң да, юк, андай берне булганы да юк, ызгышып чыксаң да сәхнәдә бит. Без бит аны сөйлибез дә. Ниндидер әйтик, кайдадыр менә хәтта мин хәтерлим, ниндидер концертка барганда, әле ул Солянка кем беләндер барганда, нәрсәдер без талашып, һәм без аны сәхнәдән сөйләп тә бирергә мөмкин. Без аны ничектер теге шулык уразылар белән эшләгән вакытта да өйләнешмәгәндә дә без эт белән мәче кебек талашып чыга идек сәхнәдә. Юри менә без аны шушы сценарийга кертеп җибәреп, сәхнәдә ул сүзләр вообще юк анда. Ул анда бүтән әйбер булырга тиеш, бит. Мин аны төрттүреп, менә инде. Мин аны төрттүрәм, юрим әйтәм, бу моннан хәзер чыга алмаячак инде бу ситуациядан. Мин моны алыштырып, сүзләрен алыштырып, бу сценарийда булмаган шулык мәгънә, ләкин башка сүзләр белән, башка синонимнар белән әйтеп белән. Подставалар ясыйдыр инде мин аңа теге. Аны сәхнәдән соңдан соң кергәч әйтәләр, сез инде ир белән хатындыр, инде егет белән кыздыр, инде очрашып йөрисез сездер инде дип тә инде, хәтта талашканыгызны да теге сизелми дип инде. Анарсын юк, талашканыбыз киресенчә настоящий талашу. Шундый итеп ышандырып уйлыйсыз, ниләр инде сез ничек итеп шулай итеп тәсез дилме, талашып чыккач талашып уйлыйсыз. Миңа әйтәләр, кара, вот а что син ялгызын йөрисең? Мин бит 25 яшьтә генә кияүгә чыктым. Менә бит нормальный конкурент түгел, кандидат. Митем конкурент. Бу Илсурмы? Что это? Анарысын күзем операция ясадым да, мен теге лазерный коррекция һәм күзләрем ачылып китте. Әңгәмә башындарак сез әйтеп киттегез, дуэт белән җырлау җиңелрәк, монда бер кешенең түгел, 2 кешене танытасың дип. Ләкин дуэт белән җырлауның үз кыенлыклары да бар. Монда дөрес итеп аңларга кирәк. Дуэт, гаиләле дуэт яисә гаиләле дуэт турында, сезнең турында сүз бар инде. Сүздә юк, әйе. Бу теге ниндидер теге 2 чит ят кешене кушып бергә җырлау теге группа. Бәлки авыррактыр дадыр ул. Әйе. Ләкин сезнең очракта да кыенлыклар бар, без аны әйтеп тә киттек. Сез өйдә дә бергә, эштә дә бергә буласыз, репетицияләрдә дә бергә, берне яздырасыз да җырларны бергә, име? Ләкин бар бит әле тагын репертуар сайлау дигән әйбер. Без генә җырлаганда син менә сиңа шул ошады да, 1-2 көн уйлап йөрдең дә, ул сиңа тагын да ныграк ошый башлады. Монда сезнең берегезгә ошый, берегезгә юк. Берегез әйтә, менә шушы җырны иртәгә яздырырга кирәк, икенчегез әйтә, вообще юк. Безнең алай булганы юк. Беренчедән, чөнки ничектер без бер-беребезгә менә как раз таки шушы сорауларда инде безнең Илсур җаваплы.
ничектер менә аның вкусы буенча без барабыз, һәм әле бер дә промах булган юк кебек. Җырларны сайлауга инде килгәндә инде күбрәк мин изләнәм. Менә шушы җыр бар, элеккеге ул бигрәк тә ретро җырлар алган очракта да һәм менә шундый җыр бар иде дип я искә килеп төшә инде. Я эзләнеп утырам шул интернеттан карап утырасың шундый җырлар элеккеге ретро һәм яңа җырлар буенча да күбрәк композиторлар белән, шагыйрьләр белән мин аралашам. Аларга үземнең фикерләремне җиткерәм, үзебезнең фикерләребезне җиткерәбез, ниндирәк җыр кирәк. Аннары инде үзебез дә аралашып йөрибез. Менә хәзер нинди җыр булырга тиеш, тиз җыр яздырабызмы, ул теге салмак җыр булырга тиешме? Менә хәзер менә шундыйрак җыр кирәк дигән, барып бер-беребез белән аралашабыз. Инде Менә хәзер бер сольный җыр яздырасы килә, но Илсур что юл бирми әле миңа. Син куркасыңмы? Юк, Гөлназ узып китеп, син аны тыңлар дип. Юк, гомумән андай. Ул бит телевидение эчендә түгел, гомумән хәзер инде без концертларыбыз белән чыккан очракта да шушы сорау туа. Безнең үзебез җырлый торган җырларыбыз юк. Илсурныкы бар. Әйтик, ул шул попурины тотып чыгып җырларга мөмкин, баянга кушылып тотып чыгып җырларга мөмкин. Менә минем, әйтик, менә үземнең шундый нидер сольный юк. Туры килә торган менә бер җыр бар кебек, менә уйланабыз әле дуэт. Дуэтлар күп. Дуэт. Һәм алар бөтенесе дә тиз башкарыла торган җыр, менә арасында ничектер аралаштырыр өчен генә дип уйланган әйбер инде ул. Монда сезнең иҗат турында сөйләшкәндә, клипларыгыз турында да әйтеп китәргә кирәк. Алар үзенчәлекле, шундый заманча башка клипларга охшамаган. Сценарийны кемнәр яза? Сез махсус язучыларны җәлеп итәсезме? Үзегез утырып уйланасызмы? Бергәме бу ничек килеп чыга? Менә үзегез әйтеп үттегез, башкалардан, башка дуэтлардан нәрсә белән аерылып торасыз дигән, ничек аерылып торырга тырышасыз дигән дә инде нәкъ менә шушы клиплар күз алдына килеп баса да инде безнең. Мин уйлыйм, инде гомумән минем позиция шундый тормышта һәрбер кеше үзенең урынында булырга тиеш, профессионал. Тракторист икән, механизатор икән, механизатор булырга тиеш, композитор икән, композитор булырга тиеш. Шул клиплар белән килгәндә дә. Әйе бар җырчылар үзләре үк сценарийларын уйлап чыгарып, үзләре үк берәр инде оператор табып, үзләре үк төшерүчеләр дә бар, үзләренең фикерләрен. Бардыр инде шундый җырчылар, аларның фикерләрен аңламаган башка режиссерлар да. Инде бу клипларга килгәндә без инде менә профессионалларга тапшырырга тырышабыз, бу әйберне акчасын да жәлләмәйбез. Клип төшерү бүгенге көндә хәзер бигрәк тә катлаулы. Менә соңгы шундый көттемнең клибын төшергән вакытта гына да килеп туган проблемалар. Хәзер багана астына басып җырлар өчендә теге электрический сетига барып, заявление язып, разрешение алырга кирәк. Хәзер менә син барып, менә шушы татмедиа каршына чыгып басып, җырлар өчендә менә монда кирип разрешение алырга кирәк. Берәр нинди шул сәүдә үзәгенең каршына басып җырлар өчендә разрешение алырга кирәк. Менә бүтән җирдән дә теге килеп кысыла һәм иҗат творчествога, менә шу иҗади процесска менә шундый вак-төяк әйберләр кушылганда һәм ул туктаптыла, әзрәк инде күңелдә төшә, күңелдә кайтарыла. Ләкин профессионаллар белән эшләгәндә ул әйберне җиңеп була. Менә бу соңгы клипларыбызда төшергән клипларыбызда ул Балмай егетләре белән төшерелгән клиплар. Шундый көттем Анысы да һәм синнән башка. Алдан төшерелгән клипларыбыз синнән башка. Яшин бары бала хакына дигән менә миңа бик ошады ул, аның төшерү манерасы, стиле дә. Шул темпе белән төшергән клипларда, башка клипларда һәм менә шундый көттем клибы күпмегә төште? Хәзер кеше аңласын өчен. Хәзер әйтәм, менә сценаристлар безгә сценарийны тапшыралар бит инде. Менә шулай була. Мин әйтәм, бу теге кешенең клибында бар иде инде. Бу җире. Бу момент шушындый. Менә кызганычка каршы булыштыра, белмим, артистлар бер-берсен карап бетермибезме, без башкаларыбызның клипларын карап, biz күзәтеп барабыз. Безнең TMTV каналы, Мәйдан каналы, башка каналлар һәм карап барабыз, безнең эшләп тора. Һәм бар шундый артистлар, теге күрәләтә, синең менә шуларның клибында бар иде бит инде ул. Нәрсәгә минем клиптә менә кабатланалар. Менә без кабатланмаска тырышабыз клипларны төшергән вакытта. Бер моментлар бардыр, ләкин аның менә соңгы клипларда карыйсың, шул ук менә шундый ук сюжетный линия бара. Аның теге идеясе бер булырга мөмкин, но сюжетный линияны бит инде үзгәртергә була, башкачарак төшергә була. Менә инде клипларга килгәндә кабатланмаска тырышабыз.
урманга чыгып жырламаска тырышабыз дегендей, барыбыр да ниндә булса яңа локациялар, яңа теге решениялар табарга тырышабыз. Төшерү буенча да, съемка моментлары буенча да, сценарийсы, идеясы буенча да. Менә шундый көттем клибы 260 меңгә чыкты без. Һәм әйтик, ул 260 мең ул режиссерлар һәм сценаристлар гонорары түгел. Аның ішінде шулай гына кертелгән. Күбесе аның техник яктан, техника бик күп акча таләп итә үзенә. Аренда. Студияда төшердек, без 40 мең аңа студияга гына түләдек. Студияда утыручы тамашачылар һәрберсенә 500 сум. Аларда 60 кеше. Аларда бөтенесе дә бөтен әйбердә акчага, эленеп торган ут акчага, артта торган экран акчага. Ул экранны алып килгән такси акчага. Аның клибы, сценарийлары, идеялары шушы bir 60-70 мең тирәсе генә чыкты инде аның чыгымы. Иң күбе менә шушы аренда оборудование, зал арендовать итү, тегесен арендовать итү. Хәтта менә анда катнашкан актерларыбыз да әйтик, Ринат Гляскаров, Айрат Ильясов, Фәбри Хабриев, алар инде әлбәттә бушка барысы да. Барысы да менә поддержать итеп килгән, аларга акча дусларча килгән. Һәм алар бит аны аңлый да, аларны бит күрсәтәләр. Алар турында сөйлиләр. Аларга да хәтта шул процесста катнашу кызык иде кебек инде. Менә бу ничә уйс күп суммамы татар эстрадасы өчен? О диделәр инде. О диделәр. Мен 3 клип төшерәм диючеләр дә булды бу сумма. Смысл мәгънәсе нәрсәдә диючеләр дә булды. Шундый чыгымның теге мин аңлап бетермәдем инде мин аны. Смысл нәрсә мәгънәсе нәрсәдә инде аның акча түгүнең дигән. Урман янына барып басып җырлау мәгънәлерәк булгандыр инде. Бәлки шу менә шулай дип әйтүчеләр дә булды хәтта инде. Һәм хәтта менә күрәбез бит инде бүгенге көндә дуэтлар гына түгел, күп артистлар әйтик менә шундый love story кебегрәк видеосъемка ясыйлар да. Ул инде әйтик шул 50-60 меңлек әйбер. Һәм үзләренең Instagram аша Instagramларга кертеп җырны раскручивать итер өчен ясала торган әйбер. Шушы әйбер инде безнең эшләнде. Безнең бары 2 вариант. Менә егетләр, кызлар, яисә булай төшерәбез, бу бюджет сезнең 70 мең була. Яисә менә булай төшерәбез, бу булай инде әйтик 270 мең. Шуңа күрә төшергәнбез икән. Ул хәзер бит инфляция белән кайчан булды инде, ул әйме онытылды, битте китте, Аллага шөкер. Уңай фикер әйтүчеләр һәм тискәре фикер әйтүчеләр үзләренә калсын. Ләкин без аны эшләп карадык һәм без булдык беренче. Кем менә шундый форматта 7 минутлык клип төшерде. Ул бик катлаулы иде, аны 2 көнгә сузылды ул. Аның теге космонавтлар флешкаларын югалттылар бит әле. Безнеке дә шулай булды. Менә төшердек, әле иң кыйбатлы төшергән кусок менә шулык аренда бөтен тамашачыларны кире чакыртып утырту һәм студия снимать итү, теге аренда снимать итү дигән, арендовать итү дип әйтүем инде. Менә шушы иң кыйбатлы өлеше, иң авыр өлешенең бер кисәге флешкада сакланмаган. Югалган. Компьютерга күчмәгәндә инде, флешкага киридән яздырылган. Өстенә яздырылган, менә шулай информацияны югалтык һәм киридән шулык студияны арендовать итеп, шулык кешеләрне киридән җыеп, шулык артистларны киридән җыеп, шулык экранны китертеп куеп, киридән төшердек шуны. Безнең операторга авыр сулый аны иң курыккан төше, операторларның иң курыккан төше. Смотри, безнең әңгәмә булмый карасын дерсең. Иң курыккан. Юк, куркынычыннан да име күп эшлисең дә карыйсың юк. Вакытында сез әниләр һәм бәбиләр проектында катнаша идегез. Ул соңгырадан ничектер күренми башлады, ул ни хәлдә хәзер? Ул проектыбыз проектны хәзердә әйдәп баручы безнең инде атаклы 4 бала әнисе Лилия Мавагалиева. Хәзер ул проект «Моя семья, минем гаиләм» дип атала. Алар аны некоммерческий организация итеп оештырып, бүгенге көндә менә яңа ел каникулларында булды. ТНВ каналында күрсәттеләр, минем гаилә яңа елда минем гаиләм белән дигән проект. Алар хәзер һәрбер һәрбер иҗат гаиләдә булган, һәрбер иҗат гаилә белән эшлиләр инде. Ул проект нәрсә? Ул проект нәрсә белән безнең килеп чыкты? Бу без 5 ана, 1 елны барыбыз да бер атлы бала таптык. Шуннан оешкан. Без анда әйтик, менә шулай ук теге йолдызлар сашлыйс.
барыбыз да бер-беребезгә шулай туры килдек һәм хәзер бик редкость кемдә кайдадыр әти юк, кайдадыр әйтик әниләре юк, шундый гаиләләр бар. Монда менә тулы гаиләләр. Барысы да аннары бер генә түгел, аннары без икенчесен таптык, Лилия дүртенчесен тапты, икенчесен менә шулай итеп киткән. Бик матур гына проект. Без районнарда йөрдек, Хайран йөрдек. Инде безнең шул нитеп бару шәйдә барыша шул Лилия Мулгалиева. Ул проект хәзер дә бар. Ләкин башкача исем астында. Киләчәге булыр дип саныйсызмы аның? Ихтыяҗ бармы? Беләсезме, Лилия бик әйтик актуаль проблеманы күтәрә. Татар телен саклап калуда, менә иҗади гаилә, алар җырлап кына түгел, биеп кенә түгел, алар матур итеп яшиләр дә. Бер-берсе белән аралашалар. Һәрбер гаиләнең үзенең ниндидер шөгыльләре бар. Кемдер театр, спектакльдә уйный, кемдер театрда эшли, кемдер биюдә эшли, кемдер анда курайда уйный. Менә шундый гаиләләрдә татар телен саклап калу проблемасын күтәрә инде ул. Һәм без дә саклап калмасак, кемдер саклап калырга тиешсең инде дигән бер сорау килеп туа. Үзебез татар эстрадасында татар халкы өчен иҗат иткәч, татар халкы өчен эшләгәч, үзебезнең балаларыбызны да менә шушы татар теленә тарту һәм безгә карап, шушы гаиләләргә карап, башка гаиләләр дә балаларын татар теленә тартсыннар иде дигән менә шундый бер фикер, ният белән, максат белән, изге ният белән, максат белән алып барыла торган әйбер. Әйтеп киттек, сез Азнакайдан һәм Актаныштан булдыгыз бит, неме? Ничек таныштыгыз? Иҗат таныштырдымы сезне? Казанга килгәч таныштыгызмы сез? Моңа хәтлек бер-берегезне белә идегезме? Ничек шулай килеп чыкты? Мен инде Гөлназны белә идем. Гөлназ бит инде җырлыйга әле тапшыруының башында клип бар иде, башында һәм ахырында бер төркем яшьләр шушы җырлыйга әле тапшыруның гимнен башкара. Җырлыйга. Әйдә җырлыйга әле дип баганага сыланып, Менде шул 13-14 яшьләре булгандыр инде мен ул вакытта. Гөлназ бит инде миннән күпкә алырак. 2 яшькә. 17 яшендә. Менә миңа шул бер 15 яшьләр тирәсе булгандыр инде. Мин шушы телевизордагы кызга гашык булып йөри идем инде. Мен әйтәм, "Чибәр кыз бу, менә бу минем хатырым булса иде" дигән. Инде нәкъ менә Казанга килеп, теге кинолардагы кебек, теге менә аны эзләп йөрмәдем инде. Каршыма очрасын дип инде. Ул гомумән тормышта бүтәнчә кеше булып чыкты, мин аны танымадым да башта. Габделфат Сафин белән концертлардан Мәскәүгә барганда автобуста барак каядыр күргән бар да кебек, юкта кебек күзлек киеп утырган. Аннарысын гына теге концерт вакытында гына теге алып баручылар белән Мин барам, анда алып баручы Рөстәм Гайзуллин белән без сценарийны обсуждать итеп барабыз инде. Һәм менә шунда утыра инде шушы егет карый. Мин честно смотришь. Нәрсә кирен тут ничә карап бара юл буе. Менә сиңа приятный булыр име? Митем нәрсәсең инде? Юк инде карап бардан юл буе. Аннарсын инде килеп сорады, кем соң син, нәрсәсең син? Мен кем инде бу? Син бит җырлыйга әледән. Бөтен кеше дә кем әле син? Әйтәм, мине танымыйлар. Мин күзлектә киядем инде. Һәм шул бит инде әле дә баягы шул Мәскәү безне таныштырды. Кире кайткач, анда зур команда бит инде Габделфат Сафинның зур автобусы командасы. Без мафия уйнап кайттык. Шунда Рафина Ганиуллина да бар, без бит инде аның белән ахирәтләр, теге дуслар. Шунда хәзер уйнап баргач, аңлыйсыз бит инде 15 кеше, 2 мафия, бер генә мафия. Уйныйбыз, бик озак уйныйбыз инде без хәзер монда уйныйбыз. Иш калдык ишебез. Мин, Рафина һәм Илсур. Илсур әйтә, Гөлназ ди мафия ди. Мен әйтәм, ничек мин мафия булырга можем? Әйтәм, Рафина, Илсур мафия бит инде. Хәзер, короче, мин монда Рафинаны үземә яулап, без естественно, мин мафия булып чыктым шунда, но мин җиңдем, и шунда Илсурның ачуы чыкты инде. Бу теге бирешә торган кеше түгел, гомумән проигрывать итә торган кеше түгел. Син елан син, и минем белән үпкәләшә анда, чуть ли егетләр безне уже не разнимают. Мәйтәм, змея син мәйтәм, онда елан син. Ярты елдан соң шалтыратам мине белән бергә эшләгән Илнар, бу моны одногруппнигы булып чыкты. Менә ди Гүзәл Уразовлар, Илдар Хакимовлар группасына алып баручы кирәк ди. Анда инде алып баручы егет бар ди. Алып баручы кыз кирәк ди. Мәйтәм, кем соң алып баручы егете? Илсур Шәрипҗанов, беләсеңме? Мәйтәм, беләм, әлбәттә.
Шуннан соң инлар миңа әйтә, менә Гөлназ ди Халимов, мен әйтәм, давай бүтәнне эзләп карыйк әле, лишь бу мен әйтәм, ул түгел, мен әйтәм, бармасын, наверное, мен әйтәм, безнең белән. Ризалашмас дип инде, андай принцип бәлки кеше булып чыкмады димәс. Ю, Илсур килде, мен инде ул вакытта эшләйдем, халыклар дуслыгы йортында, хәзер дә шунда хезмәт куям. Илсур килде, без аның белән сөйләштек, нормально, все, әйдә эшлибез булды, һәм без бергә чыгып киттек гастрольгә. Ул нык озак иде инде, әлбәттә, сентябрьдән башлап, мартта гына тәмамладык без. Апрельдә гына тәмамладык. Бу инде менә хәзер без күнеккән артистларыбызның графигын күрәбез, алар әйтик 4-5 көн эшлиләр дә, ял итеп торалар, тагын эшлиләр, теге ничектер блокын бирот. А ул вакытта алай түгел, чыгып китәсең, син все 40 көн, син көн сайын концерт, көн сайын бер кеше, көн сайын бер программа, көн бер. Шуңа күрә инде чистый без аның белән талашкан дәрәҗәгә җитеп аерылышкач, инде бетте, концертлар бетте, кайтып киттек, мин Казанда, ул авылда. Митем, нәрсә җитмисең инде менә, нәрсә дә җитми инде менә. Аннан килдем әле, мин Казанда, давай күрешик. Шуннан соң апрельдә безнең концертларыбыз бетте. 1 июнь көнне мин аңа тәкъдим ясадым инде. Митем, әйдә никахлашыкмысың? Юк дип әйтсәм, ни булыр инде бу? Юк дип әйтә алмадым да. Юк дип әйтсәм, мен әйтәм, бик матур булмас инде бу, мен әйтәм, юк тикшереп кенә карыймсың, ярар дигән булды инде. Мен сизми дә калдым. Мин бит инде әниемә кайттым да сөйләдем, әнием, ярар, әйдә, ладно, бер шуңа күрә без инде кайнана да килеп тормады, кулын сорап. Biz үзебез бардык Актанышка, Илсурның кулын сорарга. Әнинең ул вакытта бит инде бакча, сыерлар, ниләр. Имеш үзе килеп карасын, күрсен дөньяны, ничек яшәгәнне карасыннар инде. Ул вакытта бит инде күз томаланган, монда мәхәббәт, кая всё. Шуңа. Әтә бит инде егет кеше. Юк, мин үзем тәкъдим ясадым Илсурга. Естественно, расчетность какова была? Аңламыйча калдым. Мин аңламыйча да калдым аны. Мен хәзер уен көлке дип киттинде бу. Ха, юк дип әйтсәм, мен нәрсә була? Үпкәли иш инде бу. Әйтәм, үпкәләтергә ярамый бит инде. Ярар, давай, уйларбыз дип әйттем дә. Никах укытканда да әле уен дип уйладыңмы син? Юк инде анда. Загска баргач та бу уендыр әле. Бала туды уен. Юк, анда күбрәк әни борчылды инде, конечно. Беренче бала бит инде мин. Миңа 23 яшь, хотя инде нормальный, иләнә торган вакыт. Авылда Актаныштан Азнакайда булды никах. Актаныштан барабыз Азнакайга, бөтен казларны ниләрне төяп инде хәзер. Мин рөлдә, көзгене пассажирский карадым да, әни артта утырып бара. Шундый матур көн, кояшлы көн. Как будто көз көне теге укырга алып баралармын итеген, теге атырга алып барган кебек, теге тәрәзәгә караганда bir сүзсез, 2 сәгать буе Актаныштан карасам. Анда бит инде без очрашып та йөрмәгәнбез инде, күбесенчә әйткәндә, 1-2 ай булган ичендәме? 2 ай. Иҗат сынаган бит инде, бергә сынаган. Больше, чем нужно уже рөлегезне беләсез. Кызгышып анда күп. Ничектер вообще нык тиз булды ул, нык тиз булды. Аннан соң никах укыттык та, шунда ук мәҗлесләр алып бара башладык, үзебезнең туебызны үзебез акча эшләп, без бер кемнән бер акча сорамыйча, үзебез күтәреп туйлар үткәреп. Менә ул яктан минем шушы теге организационный способностьлар бик кирәкле иде. Булай эшлибез, так булай минем бөтен туйларым язылган иде инде. Любой әйберне ала идек без. Теплоходлар просто җырлап килеп 1000-ме, 2000-ме менә күп мәтилләр алабыз, акча җыябыз. Ага, бысы күлмәккә, бысы банкетка, бысына ишемлекләр алабыз, бысын лимузин заказать итәбез. Менә үзебез күтәрдек туебызны. Шуңа күрә. Мысын бер банкет эшләп кайтабыз, туй күлмәге бер банкет эшләп кайтабыз да, смокинг пара алабыз теге менә шулай итеп теге. Лейберләрне инде. Ничектер шунда бер эйфория да, ул шулай тиштирде инде. Менә шулай итеп үтеп китте теге тормышты шунда ук башлап җибәрдек. Һәм менә шулай бара инде Алла. Һәм менә бүгенге яшьләребезгә карыйбыз без. Әйтик, молодоженнар белән очрашканда әти әниләре алар өчен хәл итәләр. Әти әниләре булай була. Менә монда моны чакырабыз, акча түлибез, бысын алабыз, мәйтәм, да. Шәп мидем. Вам повезло с родителями, но безгә дә әлбәттә повезло. Безгә әти әниләребез шул яшьтән үк шул вакытта димәк тәрбия биргән. Шушы әйтик хватка биргән. Без инде теге өйләнешкәндә үк инде минем дә әти юк иде, Гөлназның да әтисе юк, безгә теге ярдәм итәрдә теге. Хәзер менә мин ак көнләшү белән көнләшеп карыйм инде мин парларга, менә әти әниләре авылда яшәп, теге бер абзар теге мал асрап, ипотекага үзләре исеменә бит ул ипотека, квартиралар алып бирәләр, теге булышалар. Менә безнең
теге ничек дип әйтәм инде, кызганычка каршы алай булмады инде. Менә үзебезгә эшләп табырга туры килә. Бәлки шулай дөресрәк тәдер инде. Әти әниләрнең булышуы менә бүгенге көндә безнең әниләребез безгә ничек итеп булышалар. Балаларны карыйлар икән, безгә шул җитеп тора. Без эш вакытында әйтик, шимбә, якшәмбе балалар безнең әниләребездә. Без теге бик яшьшаулы танышыкларында да эшләгәч, балаларны алып кайтып әнигә куябыз да инде. Ул уйлыйлар алар, кырып сибиреп акча эшлиләр. Алар BMW машинасында йөриләр. Но беренчедән BMW машинасы ул безне, кредитка алынган, ул безне йөртә торган, безгә акча эшләргә булыша торган, әйтик, ат дип әйтә безне. Безотказный, безопасность бит инде һәр вакытта без юлда ардыртмый, нитми. Но без Калинада да йөри алабыз, но бит аның дальше арасында нитәсең дә булай бит инде комфортта син киләсең, эшлисең, эшеңне кайтып китәсең. Тем более төнне йөрибез бит инде һәр вакытта юлда. Икенчедән без алдык ипотека. Безгә дә квартира алып бирүче юк. Бу бер бүлмәле фатирга. Юк, без бүгенге көндә хәзер яшибез әнинең фатирында. Бөтен кеше уйлый, бу фатирыгызны сатасыз да сез аласыз, күчәсез башка квартирага. Әйтәм, юк. Ул квартираны без үзебез хәл иттек. Бу фатир әнинеке. Без аны бер катнашыбыз юк. Бүгенге көндә аны ипотекасы да түләнгән, без аны инде квартплатасын да түләп барабыз. Менә ул да безгә булышты әлбәттә. Яшәп торырга, инде фатир снимать итеп тормадык дип әйтәсем килә инде. Шуңа күрә берүк исән сау булсыннар, әниләребез, энекәшләребез, апайларыбыз, гомумән барыбыз да. Әйтеп киттек, сез бер малай һәм бер кыз тәрбиялисез бит инде. Исемнәр бик матур. Кем сайлады? Монда инде сайлауга килгәндә малайның исеме әзер иде инде. Мин инде электән үк теге өйләнешкәнче үк малай булса менә Минтимер дип кушам дигән бер нәзер әйтеп куйган идем инде. Беренчесе кыз булгач, кызга уйларга туры килде инде. Әлеге дә баягы һаман тыйындыга әйләнеп кайтабыз. Башваткыч тапшыруына чакыргач, яшь гаиләләрне чакырганнар иде. Да исемнәрен сораштыра башладылар да, менә Асайл дигән безнең исем, дигәндә Газинур Файзуллин әйтә. Кызыбыз Асайл. Ну, бу ди Асыл дигәннән алынган ди. Хоп, минем искә төште, Асыл дигән исемле кешеләрне беләм мин. Актанышта да баралар, хатын-кызлар да Ират исемнәре дә бар әле Асыл. Әйтәм, Асыл булгач инде ул бикәсе булсын инде аның дип теге. Безне Сөембикә дип йөридек. Ләкин Сөембикәнең теге язмышын үзегез беләсез бит, ничек тәмамланганын. Шуннан әйтәм, давай Сөембикәнең бикәсен алабыз, Асылның асын укшабыз да Асыл бикә. Менә шундый теге Шын татар исемнәре. Шын татар исеме бик матур исем, безнең үзебезгә бик катышы. Әлбәттә инде кушкан вакытта теге әбиләребез, ерак туган апаларыбыз әйтте, бик авыр исем, авыр булмас микән, үскәч рәхмәт әйтер микән ул сезгә. Нишләп мондый авыр исем куштыгыз миңа дип әйтмәс микән дип инде. Белмим, минем шундый көчле исем бит инде, шулай ук көчле, бик матур исем. Анарысын Гөлназда инде теге бала тудыру йортыннан ук йөзенә карагач та бу шуннан да Асыл бикә инде бу. Бүтән исем моңа туры килми. Минтимер ул Актаныштан Минтимер Шәриповичка багышлап инде, үзебезнең мин Минтимер Шәриповичтан бик каты горурланам. Бары тик шул гына, Минтимер. Ансына да туры килә хәтта. Ансы да менә бугына куеп куйган Асыл бикә белән Минтимер инде. Но инде без теге шул поликлиникага барганда әзрәк җаннарын ашыйбыз инде регистратурада утыручы апаларның, абыйларның инде. Безнең бит әле фамилияда Шәрипҗанов булса да, ул урысча бүтәнчә языла. Шәрипянов дип теге 20-30 елларда анда әтинең дә паспортын аласың, СССР паспортын. Шәрифянов дигәннәрдә Ф хәрефен язып, З хәрефен язып куйганнарда, мягкий знак куйганнарда мягкий знагын кисеп атканнар теге. Менә шундый грамотасызлык белмәгәннәр инде элек ничек язылып, соңыннан соңына бит безнең Шәрипянова, Асылбикә, Илсуровна, Минтимер, әле минем үземнең Мөхәммәд Ниязович. Как? Диләр инде әйтәм, әле башта фамилияны яза алмыйча интегә Шәрипянов без мягкого знака димен. Илсур, әйтәм, шәһәр, Казан шәһәренең мэрын белмисезме инде мен әйтәм. Илсур бит инде, Илсур анарысын хәзер мәйтәм тотынып утырыгыз. Мөхәммәд Ниязович. Нияз дип йөртәләр инде. Инде менә шулай Мөхәммәд, Сәлим урынына Сәлимҗан дип, менә шулай теге Мөхәммәд Миңле дип куша торган, өстәп куя торган булганнар инде. Өченче бала турында хыялланмыйсызмы? Üçüncü balam. Benim üçüncü balam var.
Юк инде шаяртып әлбәттә, беләсезме, менә хәзер 2 балага карыйбыз да име? Милсурга да әйтәм. Как вообще икенчесен алып кайтканбызсың без? Вот ничек шулай туры килгән? 3 яшь узып китте. Ничек шулай яшь айырмасы да кичкенә булган бит инде җаны. Кайлар 3 яшьтә тулмаган әле безнең кызыбызга, малайыбыз туганда. Менә икесе бергә хәзер алар үсәләр. Хәзер менә бүгенге әйтик эмоциялар әмма бүгенге ситуацияны. Хәзер түгел. Хәзер янәдән шушы пеленкаларга, коляскаларга кирип киттер өчен мин әле әзер түгел. Аның өчен әзер булырга кирәктер миңа калса. Без инде менә теге бераз теге ничектер театрларга барган юк безнең. Без чыгып китә алмыйбыз. Кино карарга бара алган юк безнең. Менә барысы да балалар өчен. Менә без бүген хәзер интервьюдасын кайтабыз, берсен түгәрәккә илтеп куябыз, икенчесен алып кайтабыз, анасы түгәрәктән алып кайтырга кирәк. Менә безнең шул тикле бер театр, Камал театрын, Тинчурин театрына карарга барасы килә. Ләкин безнең мөмкинчелегебез юк балалар. Әлбәттә әни дә карап торалар, ләкин инде һәр вакытта да булай да инде алар анда шимбә якшәмбе һәр бер ял көне. Сез уңайдан менә әниләр һәм бәбиләр проект турында әйткәндә татар телен саклау турында сөйләштек бит, әйме? Сезнең балалар менә татар телендә сөйләшәме гаиләдә? Татар телендә менә безнең кызыбыз, әйтик, безнең ниндидер дефект иде. Әле ул хәзер генә нормально сөйләшә башлады. Әйтик, бар бит сөйләмендә теге хәрефләрен аңлап бетермичә, менә хәзер генә үз башы белән аңлап, татарча безнең белән сөйләшергә тырыша. И кызык итеп, әни, булай мама иде. Әни, теге минем реакцияны күрергә тели. Татарча сөйләшә. Әйтәм, кызым. Булай итеп, ничек була, пожалуйста. Әйтәм, зинһар өчен. Әни, зинһар өчен, ничек була, менә шулай. Ул миннән сорап, мин аңа тәрҗемәсен әйтеп, шулай итеп тырыша. Хәзер инде аңлап татарча сөйләшергә тырыша инде. 3 яшьлек, 4 яшьлек балалар әле ул барыбер аңлап бетерми, нәрсә икәнен дә шул ук. Хәзер ул аңлап, тәгаенләп, менә татарча сөйләшергә кирәк икән. Барыбер балалар бакчасы да безнең татар телендә генә булса, тәрбиячебез дә татар телендә генә сөйләшсә, андагы йөргән балалар алар урыс, аларга бөтенләй бер аңлашылсын өчен барыбер русча сөйләшәләр. Программалары урысча барып бит инде барыбер шул ук. Мин әйтә бит, менә миңа әни дә әйтә, син дә садикка кергәнче бер сүз урысча белмәгәнмен. Мин әйме, әби белән бабай белән үскәч, садик минем урысча булган. Азнакай шәһәрендә 2 урыс тәрбиячесе булган. Анда кергәч кенә син урысча сөйләшергә өйрәндең ди. Барыбер безнең социализация өйрәтә, ул ничек булса да. Татар урыс теленә ничек тә өйрәнер, ә менә татар телен инде барыбер гаиләдә саклап калырга кирәк. Монда инде аңлау кирәк. Аңлап сөйләшсәң, кайбер кеше менә бит шундый кешеләр бар, шул урыс кешеләре арасында да бит алар менә татар теленә каршы. Менә алар 2 аяклап, 2 куллап, менә син татарча сөйләшмәсен өчен менә сиңа каршы чыгып торалар инде. Институтта укыган вакытта да булды безнең укытучы кеше алай дип әйтергә тиеш түгел бит. Син үзеңнең колхозным языке не разговаривай монда дип, тегесе монысы дип. Бу инде тәрбиясез, менә укытучылар укытучылар алай дип әйтергә тиеш түгел. Менә бар шундый урыслар, ой, сезнең ничек матур сезнең шундый телегез. Менә мин дә өйрәнер идем. Шулык менә хакки гаилебез без егетләр белән татар малайлары, алар Казанда тәрбияләнеп үскән татар малайлары, исур татарча сөйләшәләр безнең белән, диләр. Киресенчә. Без ди менә ди кызларыбызга, балаларыбызга өйрәтәсебез килә диген инде. Менә үзләре алар аңлаганнар, алар бәлки 14-15 яшьтә ул татар теленнән уялып йөргәннәрдер. Сөйләшмәскә киресенчә урыс сүзләре кыстырып. Хәзер алар менә шул 20-30-35 яшьлек, 40 яшьлек егетләр исур татарча сөйләшәләр. Миңа язып җибәрәләр. Исур бу сүзнең тәрҗемәсе ничек була? Хәтта татар теленә язучылар да бар арасында. Югыйсә татарча белми, гел урысча гына сөйләшә. Менә шундый кешеләргә сөенәм инде мин. Сокланам һәм молодцы, афәрин. В общем, туган телегезне өйрәнегез, белегез, балаларыгызны өйрәтегез. Әйтәләр бит, сине татар дип шул вакытта атап була, синең балаларың түгел, оныкларың татар телендә аралашса. Шушы тел сорауына нокта куеп торабыз һәм шундый бер сорау, картлыгыгызны ничек күз алдына китерәсез? Шулай без кисәк кенә сикердек. Сезнең өчен идеаль менә картлык ничек, нинди була? Гомумән кешенең тормышы идеаль булсын өчен
кеше 50 яшьтә яшигенә башлый дигән ниндидер бер Biz картлык дидек, 50 яшькә картлык түгел инде. менә Әле 80 яшьтә дә Менә китәләр. хәзер шуннан барабыз хәзер. Шундый бер фикер туган иде миңа. Чөнки кеше барыбер туа, өйләнә, без бит инде шушы дөньяны танырга өйрәнәбез, анарсын укыйбыз, анарсын өйләнәбез, анарсын дөнья куабыз, балалар һәм башкасы. Һәм менә 50 яшьне узгач кына кеше миңа калса теге ничектер тормышның теге рәхәтен ямен тоеп яши. Менә бер андыйлар да бардыр. Бер-берсе менә бер-берең өчен яшәгәндә гаиләле парларына әйтәм инде мин. Балалар үстерәсең, диясең, балалар чыгып киткәч, син икегез генә утырып калгач инде теге рәхәтләнеп ял итәргә барырга мөмкин. Путешествие дип әйтелә бөтендә бит. Шулык театрларга, концертларга гендергә йөрергә рәхәтләнеп, уныклар булса әлбәттә инде. Шукларны китереп бирмәсәләр карарга. Юк, ул вакытта тансык булачак инде, рәхәт булачак, күңелле булачак, әби бабайлар үлеп торалар бит инде, уныкларын, шуклары өчен. Идеал картлык инде бергә тигез картаярга. Теге Балаларның кадерен, хөрмәтен күреп. Балаларның кадерен, хөрмәтендә, Әле картлык тугында менә шәхсән үземнең әле минем гомумән уйлаган юк. Мин гомумән уйламыйм алга һәр вакытта. Менә мин ничек тормыш бар. Ул минем шундый. Мин гомумән уйламыйм. Мин гомумән уйламыйм, нукта. Ничек тормыш бара, шулай бара. Ул Илсур хыялланырга мөмкин бит. Сөйләштек өчен шулай. Ул хыяллана, мин тормышка ашырам. Менә реаль без менә бүгенге көн белән яшибез. Бүгенге көндә. Ничек була ул? Менә теге нидәге кебек, теге сүздәге. Беләсеңме? Бик күп еллар узгач, беребез бабай булгач, бер-беребезнең күзләребезгә карап әйт. Мин бит сине һаман яратам дип әйтергә насыйп бит Ходаем. Нәшә сүзләрне? Әйтергә насыйп булсын, бүгенге көндә безнең зур бурычыбыз шушы тапкан балаларыбызны үзебез үстереп, үзебез тәрбияләп, алар инде безгә картлык көнебездә менә таяныч булсын. Менә шулай дип әйтәләр бит инде акыллы сүзләр. Китапча әйтеп әйтсәк, акыллы кешеләрчә әйтсәк инде. Чөнки без хәзер шундый индер авыр заманада яшибез кебек. Шушы үземнең тапкан малаемны ничектер теге армияга җибәреп, аны теге ничектер сугышка җибәрәсе. Теге күз алдына да китереп булмый. Алдагы елларда синнән сорарлармы, юкмы? Шуңа күрә теге бүген иртәгә нәрсә буласын бер көндәме телевизорны ачасың, анда насый бер мондай бер Украина һөҗүм итәргә җыена, Россия һөҗүм итәргә җыена. Кайсы итәргә торгандыр. Гөлназ, син менә бу тема синең ничектер үзеңә бик үтә, син бик башаласың бу турыда. Әле кичәгенә төш күргәнем әле мин. Кичкенә генә балам суда батып үлде кебек ничектер чыгарып шуны әле нәрсә төбә әлбәттә. Ничектер бик авыр һәм ел ул возраст мısın инде улаймы? Яшьләр барган. Ничектер менә иштә менә шушы теге минем назлы әни балаларымны ярату, ул теге мин аны бөтен кешегә дә күрсәтмәсәм дә, балаларымны һәр вакытта тәнкыйтьләп торсам да, ачуланып торсам да, ул һәр вакытта минем ишемдә бар. Аларны ничектер менә һәр вакытта алар үсәләр бит, һәм елдан ел, көннән көн имейтем үсеп җитәсез инде дип. Әлбәттә югалтасы килми, һәм югалтырга насыйп булмасын да инде әлбәттә. Ничектер шулайрак. Шундый куркуың бар инде синең шул. Ничектер әйе. Мин хисле күбәләк нәрсә син аптырыйсың. Менә тагын шундый бер четерекле мәсьәлә. Бүгенге көндә татар эстрадасының күп кенә артистлары күчеп бетте бит инде әкренләп шул шелтәрле бизнеска. Менә без әңгәмә башында әйтеп киттек, дуэтларның яртысы калмады да дип, ул дуэтлар шул шелтәрле бизнеска китүчеләр дә булды инде, аларның болай гына юкка чыгучылар да булды. Ләкин җырчыларыбызның төрле компанияләрдә шелтәрле бизнеста шөгыльләнүләрен без беләбез инде. Ләкин сез бу темадан читтә калдыгыз кебек. Нигә? Кызык түгелме бу сезгә, кирәк түгелме? Чөнки беләсезме, әле пандемияга хәтле әйтик, безнең бер тапкыр гына бик каты итеп кенә теге янып алганыбыз бар. Акча яныдан түгел, кешенең шушы әйтүләре, фикерләре, аларның уйлаулары. Бу бит әйтәм, безнең тамашачы
бер яктан мин уйлаган идем, менә бит инде бу минем аудитория, һәм шулай итеп акча эшләп була дип әйме. Әйтик, тоже шелтәрле әйбер анда. Миңа тәнкыйть сүзләре килә башлагач, мен әйтәм, ничек әле мин алар соңында, причем минем акча эшләүләремдә һәм ничектер ул әйберне инде без үткән кеше, пандемияга кадәр. Biz anda bulduk. Biz anda bulduk, ansında Bu da nindi kompaniya? türlü anda әйтик ул инвестициядан башка сетевой да булырга мөмкин, товарлар да, пирамидасы да булды. Ну, пирамиданы бит инде шул шелтәрле дип әйтәләр. Юк инде пирамида айрым шелтәрле бизнес. Аны шелтәрле дә шул пирамида инде аны. Ну, смотря кайсы шелтәрле инде. Кеше шакырып Менә Аның бар бик ошаган пирамидага. Шелтәрле бизнес икесе белән нәрсә белән? Аның бар булырга мөмкин товары, булмаска мөмкин акчасы. Финансовый пирамида дигән акча булган җирдә товары инде шелтәрле бизнес, сетевой бизнес дип әйтәләр инде. Барыбер бит инде анда пирамида кебек өстә утырган кеше күбрәк акча эшли. Син менә бүгін килдең дә син шундый акча тоттырмыйлар бит. Әйе, һәм шуны әйтергә кирәк, менә без бит инде күзәтеп барабыз, коллегалардан әйбит эшлиләр. Әйбәт эшлиләр, сүздә юк. Ул бик катлаулы бизнес. Шелтәрле бизнеста эшләр өчен генә булай гына аяк күтәреп, анда белмим, семечки ширтеп кенә эшләп булмый. Аны бүтән аны читтән караган кеше анда акчаны җиңел эшлиләр инде булар, булай иттереп кенә дип. Алар үзләре шундый рәсем күрсәтәләр безгә, менә мин машина алдым әле менә. Алар аны күрсәтергә тиеш бит инде, күрсәтмәсә бит инде Бу аларга бит кеше килми. колдау. Бу менә мин бик нык килешәм Гөлназның әйткән сүзе белән. Нишләп әле минем аудиториядә мин акча эшләргә тиеш, алар моны карап ятырга тиеш дип әйме. Шундыйрак фикер булды бит әйме. Мин менә моның белән килешәм. Ничек инде мәсәлән Гөлназ акча эшли, башкалар ул тәкъдим иткән товарны кулланырга тиеш. Аларга бернинди файда да юк аннан, алар убытыкка гына китеп ята мәсәлән, сатып алып, яисә үзләре шунда кушылып. Алар бит алдый. Бер яктан карасаң, һәрбер кешенең үз башы бар. Әйтик, Гөлназ Шәрифҗанова шулай итеп тәкъдим итте дип, менә мин дә Гөлназ артыннан барыйм әле диючеләр дә булгандыр. Хәтта менә бүгенге көндә име шулай итеп диючеләр бар бит инде. Но бит син үзең выборыңны үзең ясыйсың, барыргамы син Гөлназ Шәрифҗанова артыннан, яисә бармаска. Анда бит беркемне бернинди дә өндәү юк, ну заставлять итмиләр. Но момент шунда Көн сайын шуны сөйләгәч. Көн сайын син сөйләйсең. В итоге минем хәтта якын дусларым да бар, анда шелтәрле бизнеста. Мин алардан бөтенсенә дә отписаться иттем. Миңа ул мәгълүмат кызык түгел. Мин отписаться иттем. Синең башка тамашачың синнән китте, башкасы китте. Алар бит ничек үзен тасвирлыйлар. Ярар син киттең, башкалары килер. Но килер, ярар, сезнең кулыгызда бөтен әйберегез. Но сез бит инде бүгенге көндә приоритет куярга тиешсез. Сез акча эшлисез, но тогда белмим инде алайса җырламагызмы сез или нитмәгезме. Но ансы да бер-берсенә комачауламый. Но менә телевизордан ул кеше җырлый икән, күз алдына нәрсә килә? Аның иҗаты түгел, аның бизнесы күз алдына килә. Һәм тискәре нидер комментарий хисләре. Монда инде теге файдалану була инде бу. Шуны әйтмәкче буласыз. Үз популярлыгы белән файдаланып, үзенең бизнесын алга җибәрү дип. Монда популярлык кына түгел, гадәттә популяр кешеләр алар җәмәгать фикерен формалаштыра. Мәсәлән, сез хәзер чыгып әйтәсез икән, мин менә шундый бер турында шулай дип уйлыйм. Ул сезнең язылучыларның баш миенә кереп утыра, менә Гөлназ Шәрифҗанова шулай уйлый иде, Илсур шулай уйлый дип, мин дә шундыйрак фикердә калам. Менә шун общественное мнение дибез бит инде. Общественное мнениене бүгенге көндә төзүләр сүздә юк инде. Дәүләт җитәкчеләре, ил җитәкчеләре һәм элек алай түгел иде, блогерлар. Блогерлар бик күп төзи. Менә гомумән дөресме менә җырчыларның шелтәрле бизнеска китү? Алдым, алдамыйм барыбер. Монда үзеңә карыйсың. Ничектер дә булса, бер яктан аларда да аңлап була. Шулык акча бөтенебезгә дә кирәк, шулай бит. Шулык җырлар өчен дә акча кирәк. Яшерен батыр түгел. Каян аларга? Димәк, менә монда шелтәрле бизнеста да акча эшләп була икән әле дип, бер җырчы икенче җырчыны чакыра да китә инде менә шуның белән бер сортына. Яшерен батыр түгел. Без дә булдык андай берләрдә. Безнең инде башкачарак иде. Яндык дип әйтергә дә кирәк. Бу пирамида? Әйе, дөрес. Юк, безнең без инде бу әйбердә әллә ничә нәрсә ашаган кеше, бешеп янган кеше, шуңа күрә безгә мин барып шулык финанс пирамидасына хәзер акча салырга магу. Мин нәрсә икәнен беләм.
Һәм кайчан кергә, кайчан чыгырга рискларын беләбез һәм теге ләкин инде без аны алайтып элеккеге кебек итеп рекламировать итмәячәкбез бер кайчан да. Кеше чакырмыйча. Безнең бар үзебезнең дә ниндидер эшебез, әлбәттә. Менә мин шул сорауны бирәс идем. Бу бит инде без сөйләшәбез хәзер иҗат һәм шушы челтәрле бизнеслар турында, пирамидлар турында. Бар бит күп төрле башка, булсын ИПОш, эшмәкәр бул, юридик заташ. Сезнең бар менә шундый үзегезнең эшегез бармы? Бизнесыгыз? Бизнеста бар үзебезнең, әйтик ул теге шулай ук бүгенге көндә шул криптовалюталар белән бәйле. Бит. Ул бармы? Бар. Ул безнең пассив бара торган үзебезнең крем. Там да ничек күбрәк утыра инде. Bütün иратлашында утыра кебек. Шуны күзәтеп барабыз инде, ул безгә иҗат итәргә кумачаламый. Һәм мин анда әлбәттә сине дә чакырып, сине дә өйрәтсәм, миңа аның файдасы бар. Ләкин мин алай эшләмәячәкмен. Дип өметләнеп калдык. Юк, эшләмәячәкмен. Өметләнәсе дә юк, алай эшләмәячәм. Чөнки һәрбер син минем артан килсәң, мине гаепләячәксең берәр нәрсә булса, хәтта һәрбер кешенең үзенең фикере булырга тиеш, үзенең акылы белән эшләргә тиеш дип мин. Монда хәзер теге кеше машина алды да, мин барып машина алам дигән сүз түгел әле ул. Аның өчен күп эшләргә, күп юл үтәргә кирәк икән. Без күзәтеп бардык, бик каты итеп күзәтеп бардык. Әйтик, шул ук челтәрле бизнес түгел, башка менә инвестиционныйлар белән бәйле күзәтеп бардык. Кайчан булыр микән? Кайчан стоп булыр микән? Аннары нәрсә эшләрләр микән шулар дип. Чөнки анда бит инде медийный кешеләр тоже шулай күп булды. Ничего, молодцы, выкрутились. Вакыт барыбер үз бөтен әйберне үз урынына куя. Безнең дә әйтик, шул бизнестан тыш, менә безнең бит инде иҗат бул, шулай ук челтәрле бизнес. Безне сөйләп китикме сиңа? Синең бар заказчик, әйтик, юбилейлы барга. Юбилейда безгә гонорар түләделәр. Син шул гонорарны аннары бер өлешен илтеп бирәсең радиога. Бер өлешен илтеп бирәсең телевидениегә. Бер өлешен сатып аласың мәсәлән җыр яисә инде шул үзеңә әле пока җитә әле шушыга гына, да? Әйтик, шу безнең гонорар. Анарысын нәрсәгә кирәк бу безгә? Телевидение, радионы безне танытыр өчен, безнең җырларыбызны җырлатыр өчен әйме? Шул җырларны башка заказчик ишетә дә, тагын безне чакырып ала да, и без тагын шул әйтик шул гонорарда. Бу челтәрле бизнеска менә шамаган. Круговорот денег. Бөтен әйбер шулай инде алай дисәң. Бөтен әйбердә шулай. Бөтен әйбер челтәрле бизнес мөмкин. Булай уйлап карасаң, төптән уйлап карасаң, бөтен дөнья ул челтәрле бизнеска кылган. Шул ук тегендә бизнеста ул барыбер кеше сөйләү буенча чакырып китереп барыр. Ләкин әгәр дә син берәрсен шалтыратып, менә шушы товар бар, менә әйбәт товар, менә Кореядан кайткан, тегеннән кайткан, моннан кайткан, менә үзем кулланам, әнием, әбием куллана. Ал дип әйткәч, юк дип ишеткәннән соң да икенче кешегә шалтыратып тагын шул ук әйберне предлагать итү, ул үзенә бер көч сарыф итә, таләп итә торган әйбер. Шуңа күрә ул яктан караганда алар молодцы, настойчивый кешеләр. Ләкин өскә менеп утыргач, инде баскы менеп утыргач, астагы кешегә шүккә караган кебек итеп караулары миңа ошамый. Шул ук аларның комментарийларында сизелә, башка кешеләргә язган җавапларында сизелә. Менә шул яклары ошамый. Ярар алар җырлап бирсеннәр, артист иҗатын алып барсыннар, бизнесында алып барсыннар, молодцы. Аларның иҗатына карап кеше танып, алар астына килә дә. Ләкин инде син анда менеп утыргач, үзеңне икенче яктан, ашайрактан ашырга тиеш түгелдер дип язганнар икән сиңа комментарий. Син аңа матур итеп җавап бирергә тиеш. Яисә җавап бирмәй, инде җавап бирәлмисең икән инде син аңа матур итеп. Теге үзеңә әйтмешли диндә әйткән бит. Матур сүзләр белән генә әйтеп сөйләшергә кирәк. Матур сүзләр сөйли белмисең икән, димәк, дәшмичә торырга кирәк. Менә шул башка кешеләрне теге унижать итүләре генә теге бераз ачуны чыгара торган моментлары бар. Булай, пожалуйста, эшләсеннәр, үзләренә җавап бирәсе, үзләренең йөзләре, үзләренең кем әйтмешли юллары дигәндә. Гөлназ нәрсәләр әйтә башлаган, безнең тагын инде эш бар дип. Ялгышмасам. Юк, безнең бит инде без бит әле шушы дәүләтебезгә хезмәт куя торган кешеләр. Безнең официаль эшебез бар. Әйтик анда Илсурның үзенең шул Безләр эстрададан тыш, шоу бизнестан тыш, үзебездә дәүләт эшләрендә эшлибез. Гөлназ да шулай ук дәүләт эшендә эшли, халыклар дуслыгы Нәбин созвездие йолдызлык фестивале хәрәкәтендә эшлим. Шулай ук теге эш урыннарыбыз бар. Аллага шөкер, шул якларда без алып барырга тырышабыз ничек тә булса. Һәм ул да безгә беренче комачауламый, киресенчә менә шул әйтик дополнительный ниндидер
обучениялар, знакомства, ул барыбер мыннан күреп, дигәндән күреп, мыннан ничектер ишетеп, үзебездә кулланабыз, үзебезнең иҗатыбызда, ул барыбер нитеп кенә бара инде без. Оякка гына сый. Безнең тапшыруда шундый бер матур традиция бар. Алданрак килгән кунак киләсе кунакка сорау биреп калдыра. Шулай булды, сездән алдан безнең тапшыруда барыбыз да белгән җырчы Гөлназ Асаева иде. Ул тапшыру инде безнең чыкты байтак кына күптән. Инде февраль уртасы җитте. Ул тапшыру чыккан иде безнең ялгышмасам декабрьдә. Шулай да инде без традицияләребезне бозмыйча, аның сорауын дөресрәк итеп әйтсәк, ул сорау түгел, тәкъдим бирде. Тәкъдим итте. Сезгә җиткермичә кала алмыйбыз. Кар урманны җырлап күрсәтсеннәр әле диде ул. Без инде Гөлназ Асаеваның матур җырлавында, аның профессиональ булуында шигебез юк. Хәтта Гөлназ үзе җырлый микән ул җырны? Чөнки бу Ират башкара торган җыр. Моны хатын-кыз башкаруында ишеткән юк. Бу Илһам Шакировның репертуарында Карман шул дип аңладым инде мин моның. Фирус Кахировны чакырыгыз әле, пожалуйста, икенче тапшыруга һәм без Фирус Кахировка Кар урман җырын башкарып күрсәтсен дигән тәкъдим биреп сорады, Кар урман җырын җырлап бирәле дип. Бу безнең репертуардагы җыр түгел. Без буны профессиональ яктан башкарырга кирәктер. Бу сорауны не Фирус Кахировка күчерсез әле, ярый. Шакырык Фирус Хагара. Biz istafetani Фирус Кахировка тапшырабыз. Бу җырлы җырлап күрсәтергә. Аларны һичшиксез матур итеп җырлаячак. Һәм инде сездән киләсе кунакка сорау. Кем икәнен әйтмибез. Бу максат шулай эшләнә. Чөнки сез үзегез дә белмисез. Беләбез иншалла. Кем киләсен. Татар эстрадасында, татар җыр сәнгатендә, бу эстрада гына түгел, монда инде шулык опера башкаручыларда, классик әсәрләр башкаручыларда һәм эстрада башкаручыларда менә ничә юнәлеш бар икән татар эстрадасында, аларның уйлавы буенча. Мин аны беләм, үзенең уйлавымча. Һәм татар эстрадасы костягы һәм менә шушы ничек дип әйтим инде, классик әсәрләрне башкаручылар костягы аерылып торалармы бер-берсеннән? Әңгәмәбез ахырында блиц опрос, әйе, юк дип җавап бирәсез. Инде сез чиратлашып та җавап бирә аласыз. Шулай итеп, беренче сорау: бер-берегезгә яратам дип еш әйтәсезме? Юк. В смысле? Еш? Сирәк? Еш. Часто. Часто, ну да, мин дөрес әйттем. Син белән әйтмисез. Икегез дә җавап бирәсез. Мин әйе дип әйтмәшем, ул юк дип әйткәч мен әйтәләр. Мин дөрес әйттем бит инде. Дөрес әйткәндә. Яратып әйтеп тормыйсың бит инде син. Шул 8 март 20 февраль. Ямай. Туган көн бара. Туган көн бара. Балаларын туган көне бара. 4-5 бар икән, җыйла икән хәйран. Үпкәләшсәгез, озак сөйләшмәй йөрисезме? Юк. Һәр җырларыгызның авторларын хәтерлисезме? Әйе. Менә минем инде тапшыруга әзерләнгәндә мин тагын бер кат сезнең җырларны барлап чыктым. Миңа иң ошаган җырыгыз сезнең беренче бию, шуның авторларын хәтерлисезме? Илнат Фархулинки һәм сүзләре. Автор. Аранжировкасында. Ниязвалиев. Сведения кемнеке? Ниязвалиев. Юк, Марат Мухин яздырды. Марат Мухин яздырган. Шәме? Марат яздырды. Син беләсең дә? Кара яздырды. 6-8-ң 42, шулаймы? Әйе. Мин русча укыдым бит. 6-8-ң Ярар, шулай булсын, мен аны. 6-8, 48. Сездән көнләшәләрме? Әйе. Юк. Бер-берегездән яшерен серләрегез бармы? Юк. Бер-берегезне еш алдысызмы? Юк. Мин искә төшердем, соңгы тапкыр кашан алдым икән. Юк, алдым икән. Бер-берегезне еш мактыйсызмы? Юк. Әйе.
Ник бала десе бейтем ya. Яра. Тәмле булса, мин тәмле ашарга пешсәм, тәмле булса. Ну, яра. Алла сайыр. Кемгә дә булса рәнҗегәнегез бармы? Әйедер. Гомумән тормышта өчен ул. Нәрсә өчен белмим. Узган ел мин балалар белән чана белән бара идем. Бер машина миңа ничектер пипләтеп, балалар бакчасында инде ул. Мин аны көн сайын күрәм ул мужикны, ул да бит инде балаларын шунда иртә. Имеш ана тротуар бар сезнең өчен дигән. Ну тротуар бит анда кар күрелмәгән, итмәгән. Шул дренҗигән мәшә бик каты. Яра дальше. Сәхнәдә җырлаганда берәрегезнең җыр сүзләрен онытып җибәргәне бармы? Гөлназ уныта инде. Бар бу буталы. Менә мин Гөлназ онытсам, мин тартып чыгарга магым, мин онытсам Гөлназ юри, мин тартып чыгармый. Оныткан дип әйтәм. Әйтәм, нәрсә карап торасың инде, җырлай инде, әйтәм, җырлап кит инде минем өчен. Җырлап китә алмыйм бит, булдыра алмыйм. Потому что Гөлназ белмәгән ул җирендәге сүзләрен. Әйе. Бирокны чакырганнар җырларга урысча. Һәм бер татар җырын сорадылар. Ә мин бит инде сольный татар җырларым юк. Я лирикамны башкарам инде мин хәзер. Ә без бит инде дуэт җырлыйбыз. Үземнең өлешемне беләм, Илсурның өлешен белмим генә инде тигәндә, вот шулай күнеккән. Нык кызыгый. Әңгәмәбез ахырында шушы вакыт дәвамында безне карап утырган тамашачыларга да әйтер сүзләрегез бардыр, ихлас, матур теләкләрегез бардыр. Бик зур рәхмәт шушы вакыт эчендә безнең белән булганыгыз өчен һәм тормышта үзегезгә иң кирәкле моментларны күңелегезгә кертеп, дөньяда кирәкле кеше булып яшәргә, сау, сәламәт булып яшәргә насыйп булсын. Һәммәбезгә дә әтиле, әниле булып, туган балаларыбыз исән сау булып, алдагы матур бәйрәмнәрдә генә матур урысча әйтеп повод Хади такташны имам хатибы. Амин. Мен очрашырга насыйп булсын һәммәбез белән дә сәбәп. Матур сәбәпләр алкасында гына очрашырга насыйп булсын һәммәбезгә.